Hayırlı günler barыңызға. Привет, Сабира. Hayırlı günler, hürmetli kollegalar. Biz bugün Media Mektebi'nin ikinci ülüşünü başlap жиберебез. Ул безнең Татарстаннан читтән нәшер ителә торган татар басмалары редакторлары өчен оештырыла. Хәзер безнең спикерлар белән таныштырып китәбез. Татмедиа акционерлык җәмгыятендә социаль медиалар буенча директор Исмәгыйлова Алсу Җәүдәт кызы, Татар информ мәгълүмат агентлыгының татар редакциясе баш мөхәррире Латыпов Рәмис Нурмөхәммәд улы, Шәһри Казан газетасы баш мөхәррире Сабиров Радик Рәшит улы, Сөембикә журналы баш мөхәррире урынбасары Сафиуллина Гөлнур Мәдәрис кызы, Шәһри Казан газетасының дизайнер-верстальщигы Габидуллин Илдар Илгиз улы. Басмаларга күзәтү ясарга тотынганчы минем әйтеп үтәсе килә менә бер яңалыгыбызны безнең узган атнада без тикшергән күзәтү ясаган газетабыз Дуслык Киров өлкәсе Малмыж районында чыга торган. Алар инде үзгәреш керттеләр. Biz әйткән bütün замечанияларны үтәделәр. Безгә менә үзләренең яңа газета саннарын җибәрделәр. Күзәтеп алырга мөмкин. Алар Birinci bitte яңалыкларны менә шулай бүлеп подзаголовоклар куеп чыкканнар, версткада үзгәреш керткәннәр, беренче һәм икенче битләре салынмаган булган. Менә шундый рәхмәт әйтеп безгә үзләренең газеталарын җибәрделәр. Башкалардан да шундый реакция көтеп калабыз дип әйтим инде. Бик шатлыклы хәбәр булды дип әйтик. Бүген күзәтү ясый торган газеталарыбыз безнең Birinci булып ул Татар дөньясы Омскида чыга, редакторы Единякова Диана Фәрит кызы, коллективларында 3 кеше эшли, 8 битле төсле газета, тиражлары 2500, социаль челтәрләре, сайтлары юк. Газетаны күбрәк өлкә буенча бушлай почта аша таратабыз диде редакторлары. Әйдәгез сүзне беренче булып Рәмис. Hayırlı günler, tağın bir tapar. Рамиль, открой, пожалуйста, Татар дөньясы и управление, пожалуйста. Ғафу. Менә беренче мин узган юлда мин инде әйткән идем, бу юлда безнең менә Себердә чыгучы газеталар бит инде 2 газета Себердә чыга торган газета. Biz bu gazetlarını, bu jurnalistlerin işçenliğin bilen tanışıp barabız. Hem min fırsattan faydalanıp rahmet sözlerimde jitkirəsim kiləsi tulay Sibirdə mənə ayırışa tabii. Can isep vaxtında biz alarında küzətib bardıq indi şoşunday tatar sözün bizning oquşularga jitkirgən üçün hem şoşu gazetlarını çıgaruğa tırışlıq qoyğan üçün. Gazetlar benim özüm için qaysı gazetada kızıqlı bu Omskidagi gazetanın baş muharriri bilen biz özümüz intervyuda algan idik, söyleşken idik. Менә газеталар турында, матбугат турында да сөйләштек. Менә мин газетада нәрсә күргә теләвемне әйтеп җиткерер идем. Әйтеп китәсе килә. Менә беренчесе, менә газета шушындай без теге руслар әйтелә инде партиянка дип. Менә мондай мәкаләне укуы авыр. Ул ничектер теге менә подзаголовокларга бүленгән булса, һәм ничектер теге цитатларында билгеләп кителсә, ул икенчерәк укылыр иде. Һәм менә теге утырыш башланды дигән статья, утырыш башланды дип киткән мәкалә һәм отчет, хисап ул кабул итәргә авыр. Һәм монда сүз бара менә эшмәкәрләр җыеныннан аңлавымча инде монда сез үзегез дә катнашкансыз. Мәсәлән, миңа кызык булыр иде шушы сезнең үзегездән килгән эшмәкәрләрнең фикерләре, аларның хис кичерешләре дип әйтик инде, кемнәр килгән сездән. Әйтик анда монда нәрсә булган, нинди башта кем чыгыш ясаган, аннан соң кем сөйләгәнгә караганда, сезнең мәсәлән бер кешегез турында фикер әйтү, аның фикерен ишетү ул күпкә кызыграк булыр иде дип уйлыйм мин.
Бірнешесінің фикірінде беріп болар еді, мәселен, 4-ші колонкаға бірнеше шушы отырышта қатнашқан, жиында қатнашқан кішілерінің фикірлерін. Һәм әйтик, güzel затларыбызны котлап, менә монда да шулай. Минем берәр güzel затны күрәсе килә монда. Бәлки ул аның мөрәҗәгате булар. Бәлки шундый үзенең фикере, аның цитатасы дип әйтик инде. Менә шуны күрәсе килә минем монда. Мәсәлән, мондагы бер фотографияны мин куймаска да бәлки мөмкин булыр иде инде, ярар монысы бизәлеш буенча. Һәм менә язу стиле буенча моны бүрек шундый зур тәнкыйть дип кабул итмәгез инде. Шулай да менә мәсәлән, монда мин 8 өндәүле җөмлә санадым. Күп булгач, аның кадере бетә дигән шикелле инде. Мәсәлән, бер җөмләне генә, мәсәлән, Загилә ханымны котларга онытмадык һәм өндәү. Ул ханым өчен ничектер үпкәле дә шикелле булып китә нәрсәгә. Шул кадәр котларга онытмадык дип теге ханым үпкәләп йөргән дә, аны котладык сине дә дигән шикелле. Һәм менә шулай ук монысы русчасы инде. Менә бу татарча булса күпкә кызыграк булыр иде. Мәсәлән, за чашкой чая, менә мондый. Мин әйтүем, менә татарча мәкаләләр алар бер типтарак. Менә русчасы, мәсәлән, бу кыска гына шундый блиц интервью форматында бик уңышлы. Татарча булса тагын да кызыграк булыр иде бу, мәсәлән, за чашкой чая дигән шикелле. Әмма монда русчасында да шундый сорау туа, монда чашкой чая, за чашкой чая дигән әйбер, ул инде аның артында шундый бер өстәлгә утырып чәй эчкәннәр дә һәм сөйләшкәннәр дигән фикер кала. Монда сөйләшү башка урында булган шикелле. Нестыковка бар шундыйрак. Шундый гына бер замечание. Мин монысын татарчада күрергә теләр идем. Һәм менә бу русча, һәм без узган очрашуда да сөйләшкән идек, русчаларны бер урынга җыеп булмыймы, мөмкин булса. Мәсәлән, газетаның бер өлеше татарча, тулысынча бер өлеше русча. Мәсәлән, тагын бер әйбер, игътибарсыз калган татар авыллары. Мин моны рубрика итәр идем. Атамага бүтән әйбер чыгарыр идем. Авылның атамасын чыгарыр идем. Чөнки бу менә рубрикага бик тартып тора торган шундый. Мәсәлән, сез әгәр шундый рубрика шикелле эшләсәгез, игътибарсыз калган булмаса да, мәсәлән, татар авыллары дигән шикелле. Монда Олы күлнең, анда олы шәхесләре, шунда ничектер бүтән атама булса, һәм менә әйткәнемчә, монда да шулай подзаголовокларга бүлү кызык булыр иде, һәм шушы игътибарсыз калган татар авылларын журналистны игътибарсыз калдырган дип әйтеп була. Чөнки андагы бер генә кешедән дә фикер сорамаган. Монысы котлаулар дип әйтик инде, һәм тагын бер санга менә январь саны. Менә бу шулай ук әйтелгән сүзләр ук, туры сөйләм юк. Менә шулай ук менә мәсәлән, бу шәхес турында без фикер көтәбез, Фагыйлә Чумарова хакында, аның үзенә бик аз сүз бирелгән, һәм без аның нинди кем икәнен ачылып бетмәгән монда. Менә кем ул, кайда туган ул, кайда укыган ул, нинди шәхес ул. Күбрәк бу менә журналист тарафыннан һәм башка кешеләр тарафыннан аның турында мактау кебегрәк. Мактауга лаек шәхес сүз дә юк, әмма мәсәлән, минем аның турында укыйсы килә иде. Кайда укыган, нинди кеше дигән шикелле биографиясы, шәхси тормышы мөмкин булса инде бераз гына. Бик җанлы башланган ул, менә журналистның менә башлап җибәрүе, кызыксындыруы бик күңелле. Ул шундый, кем соң ул, беләсезме дип башлаган төрле кешеләр фикер әйткәннәр. Минемчә кызык әйбер, тагын да кызыграк була алар иде дип әйтүем. Һәм менә оставаться сам мим собой, родословные турында монда материаллар бар, мәсәлән, менә монда тоже бик зур мәкалә, һич югы киңәшләр бирергә кирәк иде. Мәсәлән, шәҗәрәңне, родословныйны төзегәндә кая мөрәҗәгать итәргә, нишләргә, мәсәлән, ул күпкә кешегә өчен файдалырак мәгълүмат булыр иде. Монда ул юк. Һәм баш исемнәрне кулланганда мин киңәш итер идем, клише булмаган фразалар булса яхшырак булыр иде. Һәм монда да менә фотографияләр, однотипныйрак фотографияләр булганга караганда, мәсәлән, берничә зур фотография булса, уңышлырак булмас иде микән.
Һәм шулук менә бөтен мәкаләләрдә дә шул угай бер кешеләр үзләре булса кызыграк. Менә Муса Җәлилне искә алырга кешеләр килгәннәр, балалар да килгәннәр. Берсенә булса да сүз бирсәгез, сез менә газетада минем сүзем чыкты дип, ул бәлки укучылар да артыр иде. Әгәр дә минем фикерләрем гомумән алганда газетада кызыклы материаллар бар, аларны тагын да кызыклырак итәргә мөмкин дип саныйм мин, чөнки сез төрле кешеләр белән очрашасыз, төрле очрашуларга барасыз. Күбрәк шушындагы шәхесләр белән, кешеләр белән әңгәмәләр булса кызыграк шикелле. Минем үземә шулай тоела. Яхшы кәгазьдә чыккан газета, яхшы фотографиялар белән чыга, сыйфатлы итеп. Шуңа күрә эштәлеге дә кызыклырак булса, күңеллерәк булыр иде шикелле. Шул, минем бетте. Закрой, пожалуйста. Рамиль, закрой, пожалуйста. Рәхмәт. Гөлнур апа, сез сөйлисез. Татар дөньясы газетасы миңа таныш. Диана белән дә без аралашканыбыз да бар. Хәреф хаталарын шактый күп икәнен күреп, берсендә хәтта корректор хезмәт дә тәкъдим иткәнем булды. Берничә сан укыганым да булды, үземнең дә әз генә ярдәм итәсем килеп. Бу уңайдан аларның нинди шартларда эшләп ятканнарын да беләм, күпме хезмәт хакы алганнарын да беләм. Шуңа күрә барбер рәхмәттән башлыйсы килә сүзне. Шушылай итеп чыгарганга, шул әл тиражда кичкенә түгел, чагыштырмача. Минем кулыма эләккән сан гыйнвар саны. Беренчесендә ул отчет белән башлана Розалия апаның теге читтәге татарларның минем өчен аны уку әлбәттә кызык булды. Сез анда ел буе нәрсә эшләп яткан белер өчен үзегезнең шунда кайнап торган кешеләргә бәлки алай ук та булмагандыр инде ул. Ничектер хаталарны әйтергә. Кыйнрак теге менә шундый хата ясамагыз дип әйтеп утырга да инде сезгә. Мәсәлән, күп газеталарда ул алдагы нидә дә әйттем буга инде. Мәсәлән, Нәгыйм абый һәм җәмәгате Рим апа Мөхәммәдуллиннар дип күп өстендә күп газеталарда шундый хаталар. Риммасы хатаны арттан торгачтан фамилия Мөхәммәдуллиннар кебек Рима Мөхәммәдуллин. Аны истә калдырырга була бит. Башта хатын кызның исемен куясы, аннары ир кешенекен. Шулай дөресрәк була инде. Бу милләт хакына дигән язманы мин дә бик кызыксынып укыдым. Китабында укыйсы килә бу апаның табып хәзер. Анда нәрсәләр кергән ул китапка бик аңлап бетермәдем. Әдәбият әйберләр микән? Шунлап та теге үзе турындагы мәгълүмат бик җитеп бетмәде. Безгә бит инде кызык. Кадәр читтә еракта кемдер китап язып ята. Фәния апа эшләргә алынган. Бөтенләй буш түгелдер инде ул китап. Буш булырга тиеш түгел. Шуңа күрә теге авторның үзе белән якыннанрак таныштырсагыз, чынлап та кызыграк булган булыр иде. Гөлнур апаның Сөембикәдә эшләгәне күренеп тора, хатын кызны беренче чыгара. Бездә ирләр культы шәһәре Казанда без ирне беренче планга чыгарабыз. Хатын алган бит аның фамилиясын. Юк, алай дөрес буламы инде. Фамилия язганда алай буламы. Мин юк, башка нәрсәдер әйтә алмыйм. Хаталар буенча ул шул кадәр вак. Январ күп январны без гыйнвар дип язабыз инде. Мин бәлки аның монда беренче ел булганга шулай теге мен булганга январ дип язганнардыр дип уйладым инде. Кайбер газеталар январны гомумән январ дип кенә яза, тәрҗемә итмичә. Без аны гыйнвар дип язабыз инде татарча. Монда бер газеталар хәзер бар, аннары әйтербез ансында. Диананың тырышканын беләм, ул инде газетаны әйбәтрәк итәргә ничектер хаталар ягыннан да, хаталарны кимтү өчен дә тырышканын беләм. Моның өчен рәхмәт кенә. Миннән әлегә шул.
Радик, соңынан әйтәм. Хәерле көн, коллегалар. Хәерле көн, Диана. Шулай ук бик шатмын сезне күрергә барыгызны да. Диана белән инде без шәхсән таныш. Ул бик актив, шын актив татар кызы, милләтен ярата торган. Минем дөресен әйткәндә әйтер сүзем юк, чөнки социаль челтәрләрдә сезнең бернинди сәхифәләрегез дә юк. Бу очракта нәрсә дип әйтә алам? Аңлыйм инде, аны эшләргә ресурс кирәк, аны эшләргә кеше кирәк. Аңа аерым акча кирәк. Ләкин сез социаль челтәрләрне эш итеп түгел, үзегезнең абруегызны арттыру, үзегезнең тәэсир итү, кешегезне арттыру инструменты итеп күз алдына китергән очракта аңа карашыгыз үзгәрер иде. Чөнки региондагы татар газетасы, татар басмасы, ул бит инде аерым бер хуҗалык түгел. Ул барыбер татар җәмгыяте белән бәйле, ул барыбер андагы татарлар белән бәйле, ул андагы татар эшмәкәрләре белән бәйле. Һәм әгәр дә сез менә шушы татарларны, региондагы татарларны берләштерүче бер пабликмы инде, бер бәлки ВКонтактедагы сообщество бит, яисә телеграм-канал булса да оештырып җибәрсәгез һәм анда актив эшләгән очракта сез үзегезнең абруегызны да арттыра алыр идегез. Абруй арткан саен синең белән санлаша башлыйлар. Менә шул әйбер бар һәм ул журналистикада иң алга куелырга тиешле күрсәткеч дип әйтер идем мин. Ул очракта инде сезне күрә дә башларлар иде. Ул очракта сезгә игътибар итерләр иде. Әгәр дә сез өчен чынлап тәэсир итәрдәй ниндидер паблик манда битминде аккаунтман булдыра алсагыз. Чөнки газетагызда эчтәлек бай. Менә карап тордым, геройлар турында да язасыз. Материал бар дип әйтәм инде. Материал бар социаль челтәрләрдә эшләрлек. Бәлки менә бераз шул үз карашыгызны үзгәртеп, социаль челтәрләрдә сәхифәләр булдырырсыз дип ышанам. Исәмсез хәерле көн. Татар дөньясын карап чыктым. Миңа аның версткасы пөхтәлеге ягыннан бик ошады. Текст белән әйбәт эшләп бетерәләр. Кая калын кирәк, кая курсив кирәк. Аларында үз урыннарына куялар. Нәрсә әйтәсем килә. Кайбер урыннарда литларны киң иттереп кую гадәте бар. Менә ул әзрәк укырга кыенрак андай әйберне. Һәм фотолар ягыннан бер типтагы фотолар күп кую бәлки кирәк мидер дә. Монда Рәмис әйтеп китте инде, аерым бер шәхеснең үзен кую, сөйләгән кешенең үзен кую, или кичкенә түгәрәкләр эченә куеп чыгу бәлки шулай дөресрәк була торгандыр. Менә фото кайсы бер материалларны карагачтан фотолар бик нык артып китә. Аннан соң менә күренеп тора бит анда экранда баш исемнәрне янәшә кую бик күп бара. Без аны ничек тә булса урыннарын алыштырырга тырышабыз инде. Мәсәлән, менә бу очракта фотоны эскә куеп, баш исемне аска куйсак, бәлки дөресрәк булыр иде. Нәтиҗә мин барыбер татар дөньясының версткасын начар дип әйтмим, бик әйбәт текст белән эшләп бетерәләр. Шулай да дефис һәм сызыклар әзрәк буталып китә. Менә шуларны да карап бетерсәләр, версткалары әйбәт миңа ошый. Кайбер урыннарда теге артык чәчәкләп җибәрү бәлки кирәкмидер. Чәчәк әзрәк күзне ардырып та җибәрә инде ул. Бәйрәм сандарында, конечно, мин аны начар дип әйтмим. Минем әйтәсе килгән сүзем шул татар дөньясы буенча. Рамил Сөндер. Рәхмәт, Радик. Мин дә сүземне хөрмәттән, ихтирамнан башлыйм килә. Диана шуннан да бик зур эш алып бара инде ул. Аны үзе генә беләдер ул нинди зур эш алып барганын. Кулын силтәп китәсе килгән шартларда булды. Һәм менә әле верстканы гына карадык. Инде
узган ел җәйкене ул безгә килгән иде. Без бергә газетасына һәм без бергә газетасын чыгаручы Рушан белән утырган иделәр. Менә хәзер карыйм, җир белән күк арасы верст кышыннан да аның монда килеп өйрәнеп китүе бушка китмәгән, файдага гына булган һәм күренеп тора инде Диананың шуннан да камиллеккә омтылуы. Шул вакытта бик зур сөйләшкән идек, күз яшьләрендә чыгарды, ләкин эшен дәвам итә. Афәрин, субханалла, Диана. Бик зур рәхмәт бу юнәлештә. Инде алсучыннан да әйтте, менә Татар дөньясына кирәк бер паблик сайт юк, инде ул сайт булмастыр, ләкин Одноклассники һәм ВКонтакте кирәк, Телеграм шулай ук кирәк. ВКонтактены гына алып бара аласыз, эшли аласыз, җитмәсә үзенә күрә бер Себер татарларын берләштереп тора торган бер зур пабликка да әйләнергә мөмкин ул. Татар дөньясы, аның исеме дә туры килеп тора, азгына ничектер үзгәртеп җибәрсәң, әгәр дә киңәшләр кирәк булса, Диана, рәхим ит, булышырга тырышырбыз чыннан да. Бу блогта, безнең бүгенге блогта карый торган газетлар арасында сайтлар берәү генә, шуңа күрә мин берләштереп кенә әйтәм дә һәм сүземне тәмамлап чыгып та китәрмен дип торам. Безнең әле Төмәндә бар, шулай ук Себердә. Менә сайтларда бар, бөтен социаль шелтерләрдә үзләренең пабликларда бар төркемнәре. Аларның үзенең ошый миңа сайтлары ошый, компактный гына, шундый артык сүзләр дә юк. Нәкъ менә сезнең газетага, сезнең тирәгәрәк туры килә торган сайт, бөтен яңалыклар бар, газетада чыккан материаллар да бар, үзегезнең аерым хәбәрләрегезне, шулай ук госзаказ хәбәрләрендә материалларын да биреп барасыз. Бик әйбәт, җайлы, уңайлы. Төп 5 блок бар бит инде, хәбәрләр монда, видео хәбәрләр, видео яңалык, намаз вакытлары, газетага язылу, подпискага чакыру инде монысы, һәм элемтә чаралары, һәм дус-иш сайтлар. Элемтә шалтыратырга намаз вакытлары ул һәр вакыт бик актуаль булды инде ул яратып каралып барадыр. Шикләнмим. Һәм язылу компаниясе вакытында менә бу подписка турындагы турыдан-туры сылтама сезнең гиперссылка куелган подписка почтаруга. Аны бөтен редакцияларда шулай ук куя ала. Һәм подписка вакытында менә бу гиперссылканы хәбәр итеп атна сайын диярлек кабатлап торсагыз бик әйбәт булыр. Искә күтәреп, атна сайын прямо кирәк. Подписка компания башланганнан бирле ахырына кадәр декадлар вакытында бигрәк тә инде уйнатырга кирәк. ВКонтактега караганда Одноклассники күпкә шәп. Моны без аңлыйбыз, чөнки читтәге регионнарда, Татарстанда гына ул Одноклассники бик популяр түгел. Читтәге регионнарда Одноклассники бик популяр һәм сезнең сез дә шуның мисалы булып торасыз. 2000-гә якынлаша инде подписчикларыгыз. ВКонтактеда әле азрак. Бер генә минус бар. Менә монда сезгә төрле ресурслар Телеграмда ачкансыз бит инде. Эш каналыгыз сезнең бар. Ләкин менә бер үк материаллар барсында да бергә кабатлана, бер үк төсле. Текстовыйлар да шулай ук бирелә һәм постларда ссылкалар белән ссылочныйлар менә кабатланалар. ВКонтактеда инде ул статья типындагы форматлар сезнең бик күп озын статьяларны бәлки бирү уңайлыдыр да, ләкин миңа калса аны лучше сайтка куеп, сайтка ссылка белән бирүдер. Тем более ул статья форматы бик үк бар бетми, менә безнең үзебездә дә шуны ук мисал итеп китереп була, караулар нигәдер әзрәк. Менә шул. Яки инде монда алмаштырырга кирәк, бер юлы мәсәлән пост иттереп бирәсез бер пабликта, икенчесендә текст иттереп бирәсез, өченчесендә видео иттереп бирәсез һәм шулай алмаштырып торырга. Просто кабатлана, анда барыбер бер үк кешеләр диярлек утырадыр инде, аны күп түгелдер аермалыгы. Аерылса бигрәк тә әйбәт. Әзрәк кенә форматын үзгәртергә кирәк. Бу безнең барыбызга да кагыла торган әйбер. Камышлы хәбәрләрнең Рөстәм Талгатович, аларның сайтлары юк, алар район газетасы, шуңа күрә аларның беренче планда рус газетасы, шуңа күрә рус телендә генә аларның сайтлары, ләкин миңа калса монда
Сезнең төбәктәге, җирлектәге татарлар өчен бәлки бер бүлек булырга кирәктер, барыбер сөйләшергә кирәк сезнең бу турыда. Һәм ВКонтакте яки ВКонтактедәдер инде мәгәен сезгә барыбер кирәк шулай ук паблик. Якташлар, Фәнил абый, әлбәттә инде сиңа кирәк булачак сайт түгел, ләкин Одноклассники, ВКонтакте, Telegram обязательно кирәк. Синең инде белеп торабыз, безнең тормышны да без күбрәк хәзер белеп бара идек үзеңнең страничкалардан. Якташлар ВКонтакте бар, ләкин менә инде алга таба сиңа хәзер обязательно кирәк булачак зуррак масштабта эшләргә, чөнки бөтен Мари иле татарларын берләштерә торган пабликлар булырга тиеш дип саныйм, чөнки синең хәзер якташлар шушы максатка хезмәт итә торган газета булачак. Әгәр дә шулай ук син бик күп еш киләсең Казанга, ниндидер ярдәм кирәк булса, рәхәтләнеп керә аласың, сөйләшербез, утырырбыз, эшләрбез. Рәхмәт. Рәхмәт. Мин менә татар дөньясына кире әйләнеп кайтсак, үземнең фикерләремне белдереп китәсем килә. Монда инде әйтеп киттеләр фотографиялар буенча. Чынлап та күмәк фотографиялар бик күп. Зур план белән төшерелгән фотографиялар юк. Менә шул яктан бер фотография һәм берәгәйле фотография кирәк. Менә 4 фотография куйганчы, мәсәлән. Мин февраль санын карадым инде бу газетаның. Аннан соң сез менә жанр төрлелегенә игътибар иттегез. Интервьюлар, репортажлар, кичкенә опрослар, менә бер полосалык материал икән, аста кичкенә опрос куеп була. Интервьюлар да кирәк, ул булырга тиеш. Бер саныгызда, мәсәлән, бер интервьюсыз да андай сан чыгарга тиеш түгел. Менә жанр төрлелегендә эшләргә кирәк. Шул. Аннан соң литларга игътибар иттегез. Сезнең кайчак литларыгыз менә җөмләне ахырына кадәр укып чыгып булмый. Ул шул хәтлек зур, 6-7 юлдан тора. Ул менә укучы өчен инде бик авыр аңа кирип китү, текстка кирип китү. Аннан соң тагын игътибар иттегез бер биттә. Мин теге атнада да әйткән идем. Янәшә бер фамилия, бер исем фамилия янәшә торырга тиеш түгел. Автор турында сүз бара инде. Алай текстлар янәшә туры киләләр икән, ул очракта псевдоним куярга кирәк берсенә. Булды бугай. Татар дөньясы буенча булды. Хәзер әйдәгез яңарышка күчик. Диана, бәлки сезнең үзегезнең сорауларыгыз бардыр. Диана. Сорауларыгыз бармы безгә? Исәнмесез. Мин инде рәхмәт әйтәсем килә Радик Рашидовичка. Мин килгән идем. Без аның белән сөйләшкән идек. Алар дизайнерлар да барысы миңа әйткәннәр иде, ничек төзәтергә, ничек яңа формат эшләргә. Вроде бы без прислушались, убрали нәрсә әйткәннәрен. Аллага шөкер, вроде бы нормально ул яктан. Инде корректор буенча. Корректор безнең бик корректор таба алмыйча интектек инде. Корректорыбыз хәзер безнең Казанда утыра, конгресста эшли. Кызыбыз инде без Себердә яшәгән татарлар сөендек, что Казаннан таптык корректорны дип. Раз Диана, элеккеге белән чагыштырганда сезнең хаталарыгыз хәзер күпкә аз. Азракмы? Az. Рәзилә инде безнең конгресста эшли, ул тикшерә. Аллага шөкер, инде үзенә дә әйтермен. Әзрәк икән хаталарыбыз дип. Юк, без аннары аерым сөйләшәбез, Диана, мин анда кайбер хаталарны гел кабатлана торган хаталар бар, аларны аңа әйтергә була. Интервьюга килгәндә без менә яңа рубрика ачкан идек, за чашкой чая дигән. Ул яңа рубрика безнең төрле предпринимательләр белән, анда кызык кешеләр белән интервью алып, яңа эшли башладык. Балалар белән яңа эшли башладык. Күргән сестер, наверное, әти-әниләрен кутладылар март аенда, февраль аенда. Тырышабыз инде төрле яктан эшләргә. Инде
группаға келгенде, сіз енді барасығыз білесіз, март айында енді Инстаграмда группалар аштық барыбыз. Эшлей башлаган идек, ләкин мин май айынан эштән киттем. Килдем эшкә только ноябрьдә. Юк, октябрьдан вроде эшлей башладым. Ярты ел эшләмәдем. Шул арада ул группа ябылды. Анда беркем эшләмәде, шулай ул группа бетте. Мин килгәннән соң уже мин тоже эшләмәдем инде. Тырышырбыз, яңадан ачырга. Белмим, может, Одноклассники-да карап карарбыз. Белмим, тырышырбыз. Рәхмәт. Инде Фагыйль апаның статьяларына килгәндә, Фагыйль апа безгә үзенең статьяларын төзәтергә рөхсәт итми. Монда хоть 10 восклицательный куйсын, 10 торырга тиеш. Бик зур проблема безнең автор белән. Молодец, автор алайса. Шундый. Ул Ак Калфак оешмасының руководителе, если аңа не әйтсәң замечанияны, ул бирми бер материалды. Тагын нинди сорау иде? Булды бугай. Ярар, рәхмәт, Диана. Уңышлар сезгә. Әйдәгез икенче газета. Тырышырбыз Ярар. төзәтергә. Икенче газетага күчәбезме? Яңарышлар. Яңарыш. Ул төмәндә чыга. Редакторы Сәгыйтова Алсу Мөхәммәд Әмин кызы. Коллективларында 12 кеше. 32 ел дәвамында чыга. Тиражлары әйбәт 2480 дана. 8 битле, аклы каралы сайтлары, ВКонтакте, Одноклассники, Телеграмда сәхифәләре бар. Дәгез сүзне бирәбез Рәмискә. Менә кабат сүзне рәхмәттән башлыйм инде. Мин үзем яңарышны даими рәвештә күзәтеп барырга тырышам. Анда бик үзенчәлекле шәхесләр турында мәкаләләр була. Без аларны файдаланырга да тырышабыз, файдаланабыз да сез. Үзегез дә күрәсездер. Рәхмәт сезгә. Шуңа да бу хакта да теге әйтәсе килгән фикерләрне бу бер укучы фикере дип кабул итәсезме соң инде бик теге тәнкыйть итеп кабул итә күрмәгез инде. Менә минем беренче биттәге мәкаләне менә фәнни текст мин кирәкми дип саныйм үзем. Менә зур фәнни текст белән башланып китә бу. Беренче сүздә юк монда теге зур шәхес турында сүз бара инде. Әмма шулай да бу барыбер фәнни текст һәм ул эштә бәлки бирергә кирәктер. Һәм менә монда шул баш исемне подзаголовокларга күз салсак та, монда менә подзаголовокларда алар теге кешене кызыксындыра торган ук түгел. Мәсәлән, аларны үзгәртсәк, бәлки бу автор алай бик сүз әйтмәс иде. Ханиса ханым, мәсәлән, мәктәп еллары дип инде ул дигән шикелле без аның теге текстта карасак, мәсәлән, аның теге ятимлектә үскән икәнлеге күренә. Мәсәлән, алай дип бирсәк тә ул уңышлырак булыр иде. Ятимлек белән үскән балачак дип, мәсәлән, бирсәк тә ул кешегә кызыклырак булыр иде дип әйтүем инде. Икенче төрлерәк булыр иде. Һәм менә без икенче полосаны карасак, анда язылган язучыны хөрмәтләп искә алыйк. Беренче бу мәкалә язылган, менә бу фәнни мәкалә дип әйтик, язылган ул Зәнкиевне белгән кешеләр өчен. Менә монда инде яңалыгы, анда аның апрель башында туган көн икәне әйтелгән. Минемчә, мәсәлән, хәтта менә бу беренче полоса өчен уңайрак шикелле тегесенә караганда, бәлки тегесенә аны ничек бирергә кирәк булгандыр. Аның белән теге тулырак таныштырырбыз аның хакында мәкалә дип. Монсын бу оперативныйрак, новостнойрак, мәсәлән, менә бу мәкалә ул новостнойрак жанрда язылган. Новостнойрак түгел, бу яңалык мәкаләсе. Тегесе ул күпмедер дәрәҗәдә фәнни мәкалә.
hem так тагын нәрсә менә алга таба китсәк инде без монда башка мәкаләләр беренче биттәгенең дәвамы һәм менә алга таба китсәк милли традицияләребезне саклаган өчен менә мин баш исемнәрдәге ниндидер бер теге катып калганрак шикелле нидер яңалык кертсәгез сезнең үзегезнең дә газета икенче төрле ачылып китер иде. Катып калган теге бер догмалар белән язган кебек. Мәсәлән, милли традицияләребезне саклаган өчен менә якынрак әйтеп без алдагы саннарда сөйләшкән идек. Менә мәсәлән, Өмет туган якта ул шундый газет ул теге туганнары, дуслары белән чәй өстәл артындагы шикелле итеп сөйләшә укучылары белән. Мәсәлән, безнең Ләйләбез җиңүче дип әйтсәк инде бу укытучыны нирәк җиңелрәк булмас микән? Теге отстраненныйрак кебек инде. Һәм менә шулай ук менә театр яктылыкка нурга илтә. Бу да бит инде шундый бер клише еш кулланыла торган. Һәм сез менә монда мәкаләне язасыз, мин әйттем дә инде читләтеп язылган шикелле дип икенче яктан мәкаләне укып карыйсың, кайберәүләрендә теге бик үк аңлап бетереп тә булмый инде. Сез бәлки үзегез өчен генә язасыздыр. Мәсәлән, мин дә читтәге укучы буларак аңлыйсым килә. Мәсәлән, менә бу театрда катнашучылар, менә спектакльне куючылар кайда булган бу хәл? Мәсәлән, кайда булган бу? Булма бу? Анда язылган татар халкының рухи мәдәниятләре нигезләре буенча курсларда катнашучылар. Төмәндәме ул? Кайда ул? Менә мин мәсәлән аңламадым. Теге ниндидер бер теге сер белән язган шикелле. Монда сер юктыр бит инде. Һәм тагын шрифтлар белән язгандаймы, менә сез цитатларны бирәсез курсив белән. Теге кайсы вакытны ул узун була, һәм теге гел курсив кына укып утыру авыр булып китә. Кабул итү авыр. Ни өчен алай итәргә бәлки теге кешен әйткән кешене генә жирный белән бирергә дә тегесе кирәк тә түгелдер инде. Шулай ук мондагы алдагы кебек үк миңа монда геройлар җитми шикелле инде. Мәсәлән, Вәчир авылы җылы каршылады. Һәм шулай ук ниндидер тагын шулай ук серлелек бар. Кем юлга чыккан монда мәсәлән? Бер төркем үзешчән нәр җыр куйганнар дип аңладым инде Вәчир авылында. Кайдагы үзешчәннәр ул бер берәр авылдагы район үзәгендәге мәкан. Кемнәр алар менә мәсәлән? Теге ниндидер сорау калды мәсәлән миндә үземдә. Һәм менә бу бик кызык дип уйлыйм инде мин укучылар өчен шундый хикәяләр бирү, юмор бирү, шундый афоризмнар бирү. Гомумән алганда миңа газета кызык әйтүемчә. Шуңа күрә дә күбрәк игътибар бирелгәндер инде. Һәм менә бу яңалыклар полосасындагы бәлки сезгә шундый бурыч куелгандыр инде. Беренче яңалыклар полосасында беренче җөмлә русча, аннан соң татарча. Ул берәр ни сәбәп шулай мин аңлап бетермәдем, бәлки шулай кирәктер инде. Шулай кирәк икән, ярар. Һәм менә бу бер күрешү үзе бер гомердәме соң менә Динара дигән мәкаләдә менә бу иҗади уңыш сокландырдымы? Бер абзацында кешенең регалияләр тизелеп киткән. Кем икәне аның? Бу мәкаләнең башында ук менә бер абзац дип әйтерлек, ул гына тизелгән, сөйләнгән кем икәне аның. Бәлки аны башта ук ниндидер яңалыкны җиткергә, бу хакында бу кешенең бөтен теге уңышларын, казанышларын дип әйтим инде справка шикеллерәк шунда азакка төшергәдер. Менә кешенең башта ук шундый узун җөмлә белән сөйләп китүе, ул бик кабул ителми. Минемчә инде. Герой турында сөйлибез икән, шулай ук менә теге цитатларда аның булсын иде. Туры сөйләм формасында әле теге кавычкалар белән дә түгел, туры сөйләм формасында. Аннан соң менә кешеләрнең биографиясын узун итеп язуга караганда аның кичерешләре кызыграк. Менә мәсәлән монда бер геройларыбызны онытмыйбыз бугай. Мәсәлән, монда язылган яшь армия кешеләргә, яшьләргә инде төркемгә Тимур Мөхәддинов исеме биреләчәк дип. Мин мәсәлән моны билгеләп куяр идем. Бу кешене теге мактауга беренче итеп менә ничектер өскә чыгарырга була моны. Тимур Мөхәддинов шулай хөрмәтләнде дигән шикелле итеп. Шуннан шигърият битендә менә мәсәлән мин сезгә киңәш итер идем. Менә монда мәсәлән шундый
аралаштырып берилген. Belki bu şagirler için kızıqraqtır indi. Mesela da Raul Feyzulin ondan soň yazıp koyulgan автор Zile. Tege kim ol Zile? Bir indi awuldan mı belki şunday tanılgan şagirä tugul bit indi bilүү bişe. Belki tege nişikdir bir nige kitirirgeydi formatqa diп әйтим мен şunda meselen onday halk şagirlerinin şiirlerin bir itip hem tege перемешку түгел анда Raul Feyzulin, Zile, ondan soň anda Marcel Galiyev. Tege niшлеп булай коюлды икән дип мине дә сурау кала şunday. Hem tagın bir әйбер, менә ничектер теге кайбер әйберләр sizde tercüme etilmey икән, belki mahsus şulaydır indi жаңа bitirmegengädir. Mesela nindiydir anda Attil'nin konferans zalında koordinasyon совет председателе дип. Attil'ne кунакхана дип язарга була mesela biz теге председателinde reis дип tercüme etәбез. Мунсын belki теге җирле sizin okuşlarınızdan çıkıp etəsizdir. Hem sizde perinoslar bir күзгә ташлана, perinoslardагы теге perinos dürüst түгел. Теге bir harf çöp кала, теге тартак еш күзәтелә дип әйтүем инде. Hem tagын менә кайсыдыр bir мәкаләдә теге cümleler uzun cümleler kullanıla. Belki cümlelerini sizge бүләргәдер. Күп милләтле тубыл дигәндә mesela bir cümleni okusak ol okuymasın indi менә bik uzun. Менә okusagыз siz аны үзегез дә аңлаячаксыз. Ул cümleni 3-кә бүләргә була. Hem ikinci cümle ikinci абзац ул тоже bir тулы bir cümle дип әйтергә була. Бик uzun. Hem ул cümleler менә сезнең теге ничек дип әйтим, шулай ук теге клише формасында. Менә без шулай дуслыкта, тынычлыкта яшәргә теләгәнебезне узган еллар аслады дип башлаган шәһәр башлыгы чыгышыннан соң бу темага шулай эшләделәр дигән. Һәм менә шушындый теге клише шулай булганнан соң шулай булды дигән шикелле менә ниндидер bir клише кергән. Минемчә җөмләне бик җайлы гына хәл итәргә була, бүлгәләп. Һәм менә журналистлар әгәр дә ниндидер ни кадәрдер инде ансын әйтә алмыйм. Ниндидер чарага баралар икән, алар менә яңалыкны табырга тырышсыннар иде. Мәсәлән, Тубылда Сабан туенда ат чабышы урыны билгеләнгән. Попечительләр советы төзү карары узган. Сабан туе менә шундый ниндидер әһәмиятле мәсьәләләр, бәлки аларны ничектер билгеләп баш исемгә чыгарга кирәктер бәлки. Әмма монда башта теге зур итеп, узак итеп утырыш узды дигән әйбер бара, теге җиң әһәмиятле әйбер ул соңгы җөмләләргә калган һәм кыска бер генә җөмлә белән әйтеп кителгән. Һәрберсе кызык яңалыклар. Шактый менә татар патик чарасы күченгән. Шундый чаралар булган дип әйтү. Һәм бер кызык әйбер менә кызыклы мәкаләләр дигәннән кызыклы геройлар, мәсәлән, менә бу гасырга якын гомер, мәсәлән, мондый мәкаләләрне күбрәк һәр санда күрәсе килә иде. Һәм алар бик кызык язылган, бу автор бик күңелле язган. Сез Мөхөп Шамал апаны беләсезме дип сорадылар. Беләбез диде. Менә шулай дип башланып киткән кызык шундый кеше язмышы. Гомумән алганда газета кызык, эчтәлекле һәм бөтен теге өлкәне кулачларга тырыша, төрле өлкәләр турында яза. Сезгә рәхмәт. Сүзләрне авыр алмасагыз иде. Шул. Закрой, пожалуйста. Яңарыш минем өчен ул һаманда нишәптер Азат абый газетасы алсу. Ачуланмасагыз. Сездә инде күптән җитәклисез, ләкин миннән һаман яңарыш дисәм ул Азат абый дип искә төшә. Газетаны шулай озак яшәтә алганыгыз өчен сезгә барыгызга да рәхмәт беренче чиратта. Шул вакытта сезгә инде таләпләр дә югарырак башкаларга караганда. Сезнең бит инде тәҗрибәгез бар дип әйтик. Нәрсәләрне әйтеп китәсе килә яңарыш дигәндә, беренчедән менә баяда әйттем инде, январны сез бөтен җирдә январ дип кенә язасыз, ул татарча январ инде. Аны төзәтсәгез. Ул текст эшләрендә дә шулай бара. Миңа текстлар яңарышка керә торган текстлар Татарлар газетасы аша да таныш, Римманыкын һәр санда диярлек эшлим, Гөлнурныкында. Гөлнур инде ул безнең Татарстан кызы.
Шуңа күрә аңа да таләпләр югарырак булырга тиеш дип саныйм мин тел мәсьәләсендә. Бигрәк тә тәрҗемә иткән материалларда, андый әйберләр дә бар күренә газетада. Әйткәнемчә, башта катлаулы икән сезгә текст әйтеп, менә мин бу җөмләне ничек аңладым, үземчә әйтеп карыйм дип шулай эшләргә безне укытучылар өйрәтәләр иде университетта. Гөлнурга да шулай өйрәткәннәрдер аны. Шул кагыйдәне барыбер онытмаска кирәк. Куштырнаклар төрлечә булуы газетаны кулга алуга күренә. Менә миндә гыйнвар саны 28 сан. Кулга алуга ул күзгә төшә инде ул әйберләр. Аннан соң сезнең газетта журналистларның әйткәнемчә мин әйберләрен еш күрәм инде. Бер әйбер күзәтелә, һәрбер материалның ахырын ниндидер кытлау, рәхмәт, шундый әйбер белән бетерәсез. Открытка кебек килеп чыга. Ниндидер бер эндәмә менә беренче биттә үк инде мәсәлән, барыгызга да тынычлык һәм тотрыклыкны саклап эшләргә язсын. Уңышлар телибез. Бөтенсендә, күпсендә шулай ук инде. Менә уңышлар телик тагын. Шул менә бер газетта әле бер номерда. Менә күрешеп яшәргә дигән теләктә калам. Ул бәлки ниндидер бер туган көннәр, юбилей булганда бәлки кайсынадыр әйтеп җибәрсәң ярыйдыр инде, качак без дә кытлыйбыз, ләкин бөтенсе менә бер санда шуң кадәр язма сайын шулай әйтеп кергәч, ул ничектер открыткага әйләнеп китә кебек тоела. Тагын нәрсәләр әйтәсем килә. Менә шул гыйнвар санында хезмәттә вә хөрмәт дигән рубрикагыз. Анда эш язма кешеләр турында инде. Һәм аларның фотолары да бар. Ул фото астына мөгаен аларның кем икәнен язмасаң да, һәрберсенә тезеп тормасаң да кирәк булмагандыр, чөнки шул кешеләр турында гына сүз бара инде монда. И заголовок менә бу педагогик хезмәт ветераны юбилей уңаеннан. Бу инде бик матур заголовок түгел инде бу. Тагын алдагысында да әйткәнем инде, менә бу газет габадидәге яңалык язганда бик шундый югары сүзләр, мәсәлән, бәян дигән, олуг дигән сүзне кертү урынлы түгел дип саныйм мин. Менә Гөлнурның бер-беребезгә ышаныч белән дигән язмасында бәян дигән сүз кирип киткән. Бик үзен аклап бетерми инде бу чиракта. Сүзнең тәмен ничектер бетерә ул сүзнең. 27 январ Ленинград блокадасын үзү көне дигән язмагыз бар. Шул январны инде әйттем. Без гыйнвар дип язабыз дип. Менә күп газеталар материаллар русча да бирәләр бит инде. Бу материалның тәрҗемәсе моны русча бирсәләр әйбәтрәк булган булыр иде дип укыдым инде мин аны. Нирәк аңларга авыррак җирләре күбрәк. Аннан соң тагы бер әйбер бар. Ул башка газеталарга да хас инде. Без аның белән үзебез дә көрәшәбез. Мәсәлән, мондый заголовок име? Шигърият сөючеләр әдәби кунакханәдә очраштылар. Шигърият сөючеләр дигәндә монда бит инде күплек икәнен аңлыйбыз, әйме? Очраштылар дип әйтмәсәк тә була бит инде. Очрашты дип кенә бетерсәң, ул күпкә матуррак яңгырар иде. Шигърият сөючеләр әдәби кунакханәдә очрашты. Аны башка бер язганда да менә андый әйберләргә игътибар итсәгез иде. Ул гел бар, ул гел очрый торган әйберләр. Без үзебез дә гел аны карап торабыз үзебезнең журналда да. Менә шул. Рәхмәт. Социаль челтәрләрендә карап үтик. Яңарышның менә ВКонтакте төркемен ачтым. Бик актив, әгәр дә ачып булса, ачыгыз. Бик актив алып барыла. ВКонтактедагы төркемдә, Телеграмда, Одноклассникидагы төркемдә һәм менә башка регионнарда эшләүчеләргә шулай күрсәтер өлгеләр дә бар. Мин игътибар итүегезне сорар идем. Мәсәлән, Яңарышның ВКонтакте төркемендә статьи форматындагы
контент еш кулланыла. Статьи форматындағы контент ол шыннан да оңышлы формат. Рамиль, чуть-чуть вниз, пожалуйста, до блока статьи. Міне, все. Нет, чуть повыше. Еще немножко. К шапке подвинь. Вот все. Спасибо. Міне статьи форматындағы контент көресіз бик көп статьялар деп айтамын, чөнки ВКонтактеда ол статьи деп атала, бик көп статьялар урнаштырылған. Ол лентада көрінгенде, міне біз көрәбіз қазір бүтінсін бірге, лентада көрінгенде ол стильно деп айтамын, стильно көріне тұрған формат. Онда фотография, заголовок ол ВКонтактенің өзінен бара мына бұл верстка. Шулай укырга бик оңайлы, мына читать деген түймеге басқаш, ол ашылып кете экранға, бик оңайлы шрифт. Оны ойырым мына сайт версткасы кебек эшләнгән ул, аны компьютердан эшләп була инде. Компьютерда ачасыз, статьи ясый башлыйсыз, статьи деген кнопкага басып, фото кертәсез, анда кертергә була, видео кертергә була, берничә фото кертергә була. Текст кертергә була, шулай ссылкалар куярга була текст эшенә. Һәм ул менә сайт вариантында күренә. Ачылгач инде ул сайт вариантында күренә торган шундый мәкалә форматындагы материал. Рамиль, можно на одну статью нажать на кнопку «Читать», чтобы показать, как это открывается? Нет. Ну, хорошо, ты пока открой снова паблик, пожалуйста. Я скажу. Вот видишь статьи? Ауылның киләчәге яшьләрдә и кнопка «Читать». Вот на нее, пожалуйста. Все, спасибо. Күрәсез, менә сайт кебек ачылды. Сайт кебек ачылды. И чуть-чуть прокрути, пожалуйста. Һәм сез версткасында күрә аласыз. Уңайлы шрифт, фото куеп була, видео әйткәнемчә ссылка. Һәм менә бу формат бик яхшы. Һәм bir мәкаләгезне укырга кергән кеше рәттән берничә мәкаләгезне укырга мөмкин. Шулай итеп информация тараларга мөмкин. Монда инде яңарышка, все, спасибо, Рамиль, яңарышка рәхмәт әйтәсе килә. Бу форматны кулланганнар өчен бер генә кимчелегезне әйтим, кимчелек дип инде бәлки белмәгәнсездер дә. Статьи форматын кулланганда сайтыгызга ссылка куймагыз. Чөнки социаль челтәрләр гомумән сылтамаларны яратмый. Алар сылтама күрсәләр, бу бит инде аңлашыла, сез кешене социаль челтәрдән сайтка күчәргә өндисез дигән сүз. Һәм моның өчен алар алайса безгә шуннан нәрсә була дигән кебек сорау бирәләр дә, һәм сезнең карауларны кисәләр. Пессимизация дип атала ул. Ягъни сез күбрәк тә кешегә күренә алыр идегез, ләкин сез бит социаль челтәрдән сорыйсыз безнең кулланучыларны сайтка җибәр дип. Һәм социаль челтәрнең үзенә күрә шунда бер үч алу дип әйтик инде сездән. Ул яратмый сезнең социаль челтәрләрдән башка җиргә күчкән кулланучыларны. Һәм сезнең бу өндәмәләрегезне яратмый. Мәсәлән, Инстаграмда публикациядә гомумән сылтама куеп булмый, һәм сылтама белән бер җиргә дә күчеп булмый. Шуңа кешеләр көннәр буе шул Инстаграмның үзендә генә дә утыралар. ВКонтактеда әлегә сылтамаларны бөтенләй алып куймадылар, ләкин ул барыбер шуңа таба бара, чөнки менә без күрәбез, кайчандыр әле ВКонтактедан яхшы гына трафик ясап була иде сылтамалар куеп. Һәм ул елдан-ел кими бара трафик. Чөнки әйткәнемчә пессимизация бара, күрсәтмәү. Куймасагыз, сез күбрәк кешегә күренәчәксез. Сезнең материал барыбер бит инде тулы вариантта статьяда куелган. Аның фотографиялары да куелган, мәкаләсе дә тулы вариантта куелган. Тагын сайтка кирип нәрсә укып була. Менә шуны исәпкә алсагыз иде. Аннары ВКонтактеда һәм Одноклассникида да, Телеграмда да бик күп заказной материаллар дип аңлыйм инде мин рус телендә, татарларга кагылмаган материаллар, алар кайвакыт бик күбәеп китә. Рәттән берничә шундый материал куелганнан соң, әгәр дә яңарыш
төркеменә килеп керсәң, аңламыйча да торырга мөмкин. Син татар төркемендәме, бу әллә берәр башка федераль СМИның төркемеме, гомумән моның аудиториясы нинди, бераз шундый аңлашылмаучанлык килеп чыгарга мөмкин. Әгәр дә мин аңлыйм теге заказуханың нәрсә икәнен, әйеме, заказной материалларның, аларны куярга кирәк. Ләкин берне куйганнан соң, бер 3-4 үзегезнең материал булса, яхшырак булыр иде. Һәм инде менә бөтен коллегаларга да әйтәсе килә, социаль челтәрләрдәге кнопкаларга, төймәләргә басарга курыкмагыз. Гомумән бик күп кызыклы инструментлар тәкъдим итә безгә социаль челтәрләр. Мәсәлән, пост куя башлагач, әгәр дә бассагыз астагы кнопкаларга опрос куеп була, сораштыру. Сораштыру ул шулай ук кешеләрне, аудиторияны җәлеп итә, диалогка җәлеп итә, фикер калдырырга өнди кызыклы форматлар. Һәм инде менә яңарышта да шул алга таба бит әле безнең алга таба караласы, афитез хәзер бер секунд. Караласы газетта да шул видеолар юк. Мин аны узган юлда әйткән идем, инде видеолар юк. Шул ук вакытта сездә бит инде социаль челтәр кулланучылар, сез күрәсез видео форматның нинди популяр булуын. Сез күрәсез Инстаграмда рилслар, сез күрәсез ВКонтактеда туры эфирлар, видеороликлар. Һәм аларның популяр булуын да күрәсез. Менә шул форматны куллана башлагыз. Бигрәк тә туры эфирларны куллана башларга кирәк. Нинди дә булса интервьюга барганда яздырып, ул бит инде шул куела смартфон, һәм ул үзе төшереп тора, сез сөйләшкәндә төшереп торырга мөмкин. Туры эфирга шулай чыксагыз, сезнең караучыларыгыз да, аудиториягыз да артыр иде. Менә шул, рәхмәт. Хөрмәтле Яңарыш газетасы чыгаручы, хөрмәтле Яңарыш газетасы коллективы, газетагызны карап әйләнеп чыктым. Әйеме, иң беренче курсташым сездә эшләгән Гөлнурга сәлам әйтәсем килә. Без аның белән нигә кадәр дә сөйләшеп алган идек инде. Шушы мероприятиегә кадәр дә. Ну, нәрсә әйтәсем килә? Иң беренче ул сездә генә түгел, бөтен газеталарда да газета үзе теге кулга тотуга күңелле укыйсы килеп тора. Шулай да текст белән эшләп бетерү җитеп бетми. Текст белән эшләп бетерергә кирәк. Шулмы шул? Текст белән эшләп бетерү җитеп бетми. Кавычкалар турында әйттеләр инде, аннан соң сызык, дефислар, менә булар барсы да төрле киткәчтер, ничектер күзгә авыр, дөрес түгел. Шуларны үзгәртү кирәк бу очракта. Менә монда мин чыгарган идем инде. Туры шулай, нәкъ шулай ук заголовокларны бергә кую, бергә бару әзрәк күзнеккә тоже ятып бетми. Монда әгәр дә фотография астына төшерсәк, баш исемне, ул тагында матуррак булып китәр иде. Аннан соң текстагы таркау, юлдан юлга күчерүләр турында әйтеп киттеләр. Аның әллә ни авыр әйбер түгел, аны аска мин анда язып куйдым. Shift Ctrl плюс 0 янындагы сызык. Әгәр дә шунарга бассагыз, ижекләп әзрәк җыйсагыз, алар барсы да җыела һәм төгәл матур булып күренеп торачак. Чөнки бу әйбер таралып урнашу беренчедән ул урынны экономия бетерә. Әгәр дә җыйсак инде без аны урынны күбрәк әйбер сыя. Икенчедән күзгә дә матур булып күренеп тора. Аннан соң шушы кавычкаларны кую ул ничектер карап барам, бөтен газеталарда да проблема булып бара. Мин менә Рамил кавычки дигән әйбер алып кергән идем. Анда ача әле шуны, пожалуйста. Иштәме? Әйтер. Рамил кавычки алып бар. Мин нидә белән монда куйган? Юк, монда түгел ул. Отдельно. Вот беренчесен әйе, все булды. Менә монда бусы
Мында кавычкалар белән эшләгәндә аның не бик җиңел һәм бернинди дә авырлыгы юк. Керәсез, индизайнда эшлисез бит инде барыгызда. Керәсез редактированиегә һәм табасыз найти заменить дигән опциясын. Шунарга басып, барсын да ачасыз. Текстны билгелисез, шулай итеп кара итеп. Әйме? Һәм өскә ачык кавычканы, дөрес булмаган кавычканы куясыз. Копировать итеп тексттан алып. Һәм заменить на дигән әйбер бар. Alt плюс 171 дигән кодны җыясыз, әйме? И анда килеп чыга безнең нәкъ шушы типографический кавычка. Һәм заменить все дигән әйбергә басасыз. Нәкъ шулай ук икенчесендә эшлисез. Ябыла торган кавычканы тексттан аласыз, билгелисез текстны һәм аның коды Alt 0187 шуның белән җыйсагыз, ул кавычка, типографический кавычка чыга һәм нәкъ шулай заменить все белән аны алыштырып куясыз. Аннан соң сызыклар шулай ук бик төрле килә бит инде. Кая дефис, кая сызык булып та килә ул. Менә аны да бер тәртипкә төшерергә кирәк. Аны тәртипкә төшерер өчен нәкъ шундый ук операция ясыйсыз. Дефис, өскә дефис куела. Аска инде менә Alt 0150 дигән әйберне җыйсагыз, матур уртача озын дефис килеп чыга. Шуны бөтенесен бергә алыштырсагыз, текстта алар барысы да бер рәткә төшәчәкләр. Нәрсә әйтәсем килә? Газета үзе укылышы ягыннан да һәм ин ягыннан да күңелгә бик якын. Дыр дип әйтәсем килә, чөнки милләттәшләрне бер йодрыкка туплап торучы үзәк бит инде ул газета. Аннан менә бу белдерүләрдә, котлауларда бәлки белмим инде теге акча түләнә торган әйбер булгангамы, бик кешеләрнең портретлары зур, бәлки аларны бераз кичерәк бирү дөресрәк булыр. Һәм ничек дип әйтим инде, монда бит инде клиент прав дигән нәрсә бар. Әгәр дә клиент сораса, берничә булмый инде. Әгәр дә мөмкинлек бар икән, моны кичерәтсәгез, әйбәтрәк булыр иде. Әйтәсе килгән сүзем шул. Газета җылы эчтәлекле чыга миңа шуй. Рәхмәт. Менә мин үземә дә газета ошады. Компактны, төрле материаллар бар. Ләкин менә мин берничә урынга төртелдем. Беренчедән шапкага. Шапканы ничектер гадирәк иттереп эшләсәгез, үзгәртү мөмкинлеге бармы аны? Артык чуар, артык кара кебек менә үземә инде. Мин белән бәлки килешүче кешеләр дә булгандыр, бик катлаулы булмаса, бәлки ниндидер үзгәрешләр кертеп буладыр шапкага. Аннан соң фотографиялар астына язу. Менә ул сез урта бер җирдә текст урынына куясыз икән, аны без гадәттә фотографияның өстенә куябыз, фото астына язуны. Урыныгызны экономияләячәк. Һәм шулай кабул ителгән дә инде ул. Сәхәр һәм ифтар вакытында укылучы дугалар дигән сүз. Без учы кушымчасын гадәттә одушевленный кешеләргә карата кулланабыз. Бу очракта инде сәхәр һәм ифтар вакытында укыла торган дугалар кирәк, дөресе шул булыр. Аннан сез бөтен авторларны аска язгансыз, ни өчендер сәхифә авторларын өскә куйгансыз. Менә шигырь битендә күрдем инде мин, шигърият дигән битегездә аны аска төшерергә кирәктер. Шул, миннән шул. Үзегезнең бәлки сорауларыгыз бардыр, Алсу апа. Сорауларыгыз бармы? Хәерле кич, бездә инде тәгать алты булып килә. Хөрмәтле оештыручылар, коллегалар, үткән атнада мин барча тәкъдимнәрегезне чагыштырып тордым үзебезгә карата. Бик тә файдалы бу мәктәп, безгә ошый, проблемаларыбыз чыннан да күп, хаталарыбыз да күп. Редакциябызда профессиональ журналистлар әйтер идем юк, күбесе укытучылар. Без барыбыз да әйтер идем, беренче редакторыбызның укучылары, аның мәктәбен үткән кешеләр, ул газетаны
аяққа бастырып кетті. Кадрлар әзірлеп, материал базаны да ялларым көрмеші 15 жыл өмірін берді. Яғаншыбызға шуны сондай деп кетем, бүгін оның кетуіне біздің арамыздан 17 ел болды. Шулай да семинарларда катнашып, профессиональ білім алырға бір тырышабыз. Тиражыбыз біздің бүгінгі күнде 2500-600, ай сайын артып бара. Только міне тиражыбыз біздің подпискаларына бойынша розницабыз юк. Сайтыбыз бар гектарын енді айтып кеттілер. Біз барысы тәкъдимләребезне карарбыз. Тагын нәрсә дип әйтәм. Belki bizge sorularınız vardır. Міне айтып кеттегіз сайтларыбызда көп материал улучшаемы. Шулар бар, біздің де біліп тұрасыз, біздің департамент финансировать етіп тұра. Шуңа күрә социаль материалларны біз улучшый біліп барабыз. Чөнки безне укып баралар, рус телендә яшьләр татар телен яхшы белмиләр. Шуңа күрә рус телендә дә күбрәк біліп барабыз. Инде моны аралаш бирербез дип уйлыйм. Шулай итәрбез. Күбрәк рус телендә бер материал булса, аннары 1-2 материал татар телендә китеп дип уйлыйм. Тагын нәрсә дип, үткән елда безгә Гөлбаһаның анализ ясаган иде. Без шуларга карап үзгәрешләр керткән идек, тырыштык. Бүгенге тәкъдимнәребезне дә мин менә барысын да коллективка җиткерермен, Алла ясса, понедельник көне. Безнең эшебезгә анализ язуыгыз өчен, игътибарыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Өзіңізге де рахмет. Үшінші газетабыз Камышлинский известия Самара өлкәсе Камышлы районында шыға. Жетекшілері Бәдретдинов Рөстәм Тәлғатулла. 4 битле, 1 бите татарша, қалғанлары русша, тиражлары 1200, коллективларында 6 кіші эшли, сайтлары бар, социаль желілерде аккаунтлары yok. Ремис, сегіз. Bu gazetanın фотографиялары, теге текстлары ничек булырга тиеш дигән теге монда әйтеп тә булмый торгандыр инде, чөнки монда бүтән әйбердә менә беренче әйбәт, миңа бер генә әйбер үземә җитми инде монда. Рамил не этот? Да, правильно. Бер генә әйбер миңа монда татарча бер генә бит булгач, теге без бер генә битне монда анализлыбыз булып чыгадыр инде. Калганын стальщик әйтер дип әйтим мен шунда. Мәсәлән, минем үземә бу материал бай, монда теге һәм рус баш исемнәренә хәзер без монда анализлап отыру да бик дөрес түгелдер. Менә мин үзем беренче карашка күзгә ташлана, монда сезнең бик күп хаталар, алар орфографик хаталар. Менә мин узган әйбердә узган очрашуда әйткән идем, онлайн орфография мөмкинлеге бар. Һич югы менә сез шушыны куллансагыз, һич югы ул онлайн хаталар сезнең булмас иде. Менә мәсәлән, монда баш исемдә үк хата булуы бик матур түгел инде. Аны уңайлыгына кулланырга була, сылтамасын сезнең медиа мәктәпкә дә җибәрергә була. Һәм менә сез менә бу бер генә бит икән инде, без теге бер генә битне анализлыйбыз булып чыга бит инде. Бәлки сезгә менә монда чынлап та ниндидер теге лаеклап, менә бу сандагы шикелле лаеклы шәхесләрне, ниндидер теге күренекле шәхесләрне языргадыр. Мәсәлән, кайбер саннарда biz мәсәлән укучылар дип әйтик инде, читтәге укучылар, башка укучылар бүтән газетлардан да алып була торган яки янда федераль газетлардан да алып була торган
материалларга караганда, мәсәлән, үзегезнең шәхесләрегез турында язсагыз, шундый бер һич югы, мәсәлән, бер материал булса, ниндидер бер интервью булса, мәсәлән, бер ярты полосага уңай әйбәтрәк булыр иде. Ул теге үзегезнең контент булыр иде инде. Мөмкинлек булганда дип әйтәм. Мин сезнең анда татарча эшли ала торган эшләүче, материал алучы журналист бармы? Ансы инде теге без бик белеп бетермибез, бәлки сезнең андый мөмкинлек тә юктыр. Мәсәлән, монда бу стресс вакытында үз-үзеңә ничек ярдәм итәргә, мәсәлән, бу бит инде теге оригиналь материал түгел сезнең. Әгәр дә җирле берәрнди безнең табиб әйтсә, шуның белән комментарий, интервью формасында булса, ул аңлашылыр иде. Ә монда ул тәрҗемә һәм теге аңа ничектер бәяләп утыру да бик дөрес тә түгел. Тәрҗемә инде ул аны кемдер язган, аның авторы да юк һәм шулай чыккан. Шуңа күрә бәлки сезгә менә, мәсәлән, монсында да теге сезнең монда үзегезнең чаралар, ә менә сәламәт булык дигән рубрикада ул инде аңлавымча шулай ук теге сезнеке теге бик үзегезне күп түгел, теге шәхси материал түгел. Ниндидер мәсәлән, мин монда мөмкинлек булса, сез шулай үзегезнең бер героегызны куйсагыз, ул сезнең ниндидер бер теге сон сайын, мәсәлән, Камышлының берәр шәхесе турында материал чыгып бара дип булыр иде. Шундый сезнең бер фишка дип әйтим, инде шунда шундый мөмкинлек булса, мин шат булыр идем һәм шушы хаталарны хаталар булмасын иде. Чөнки мәсәлән, Раил мәсәлән, ничекәлек белән ярәк, мәсәлән, сез аны теге күренеп тора, күзгә ташланып, мин теге текст ичендәгеләрне әйтмим. Менә сез шундый әгәр дә максат үзегезгә куйсагыз, теге бер кеше безнең сон сайын чыгып бара дип, бер кеше, мәсәлән, безнең шәхес, атна шәхесе дип әйтик инде, безнең районның бер күренекле кешесе. Ул башкалар өчен дә кызык булыр иде. Просто теге татарча бит дигән тәрҗемә материалы булганы бар, татарча бит чыкты дигән сүз генә булмас иде инде, ул сезнең оригиналь үзегезнең материал булыр иде. Менә шундый теләк сезгә. Рәхмәт. Мин Камышлы хәбәрләрен Камышлыда безнең Сөембикәне укыйлар икән дип укыдым, сөенеп. Чөнки монда Абдулла хәзрәткә журналист минем сораулар белән сорау бирә. Абдулла хәзрәт Илнар хәзрәт сүзләре белән җавап бирә. Теге безнең әйберләрне алмагыз дигән сүзем түгел инде бу. Ул рөхсәт бездән алырга әйберләрне. Качак сорыйлар, сорамыйча да алган чираклар бар. Без алай сүз әйтмибез инде, алганга булай гына әйтүем бу. Күземә туры килгәнгә генә. Киресенчә, хәтта менә узган саннарда, узган атнада Сергач газетасында, Өметтә, Ульяновскида Зифа апаның әсәре чыгып бара, ана игътибар иткәннәрдер инде, башкалар да әйме. Зифа апа бит инде булай гына бирә, гонорар өчен түгел, сезне яшәтү өчен, татар матбугатын яшәтү өчен. Әгәр менә шундый ярдәм кирәк булса, минем үземнең дә хикәяләрем бар, әтгенә булса да, әгәр сезгә кирәк булса, андый вакытлар мин аны сезгә җибәрә алам. Бу бер теге ярдәмдә булсын дип әйтәм инде, булай гына сөйләшеп утыру булмасын дип. Бу Камышлы хәбәрләр турында Рәмис барсын да әйтеп бетерде бугай инде. Рәйсә Паул укытучы дип беләм, ялгышмасаммы? Юк. Ул нидә газетта эшләми торгандыр, сезгә махсус әзерлегенә. Газетта. Газетта димме? Әйе. Безгә дә язгалый, безнең журналны яратканын аңладым инде. Син бармы? Мин әйтимме, бер-ике генә сүз хәзер. Камышлинский известие, Камышлы хәбәрләре карап чыктым, әйбәт. Текст белән әйбәт эшлиләр. Ну, шул ук әйткән хаталар бар инде. Тире һәм
сызыклар буталып килә, кавычкаларда әзрәк буталыш бар менә шул ни әйтәсем килә. Аннан соң теге беренче биттә бәлки ул атнага бер чыгамы, ничек чыга ул? Бер генә бер. Атнага бер генә чыгамы? Hayır. Менә беренче биттә ничектер берәр зуррак фото куеп, текст күрәсе килә. Ниндидер беренче битнең ни юк, ничек дип әйтим инде, күз төшә торган материалын таба алмадым. Карадым. Күз төшәргә, күз төшсен өчен ничектер бер фотоны зуррак итеп куеп, аның заголовкасын куеп һәм текстын куйганнан соң калган кырыйларына кичкенә хәбәрләр җыеп чыгарга. Менә ул тагын да күркәмрәк итәр иде. Аннан соң кайбер ниләрдә, урыннарда висяшка дип әйтәбез инде без аларны, асылынып калган юллар. Менә шул юлларга игътибарлы булсак иде, алар чөнки тәмамланып бетәргә тиеш. Өстә колонка башларында юллар тәмамланып бетү әйбәт. Сездә генә түгел, барлык башка газетларда шушы ни бар, сезнең һәрберегезнең социаль челтәрләре бар, видеолар төшерәсез, куясыз. Но газетларда берегездә дә ниләр күренми, QR-кодлар. QR-кодларны индизайн бик тиз куярга мөмкинлек бирә. Аны мен ничек тә сезгә күрсәтергә тырышырмын икенче нидә сөйләгәндә. Әгәр дә сез шушы материалга ниндидер булса QR-код куеп, телефон белән укып кирип китә торган әйбер куйсагыз, ул яшьләр өчен дә күңеллерәк булыр иде. Аның видеосын да сразу карап алырлар иде. Сезгә сайтларыгызга кирүчеләрне дә арттырыр иде. Менә бу газетларда, менә әле караган газетларның берсендә дә андый QR-кодлар юк. Менә шул QR-кодларны өйрәнеп алырга кирәк булыр. Шул әйтәсе килгән сүзем. Аннан соң заголовокларга игътибарлы булсагыз иде, күп вакыт менә яңарышта уртадан башланып китә заголовоклар. Бәлки алга таба баш исемнәрне сул яктан башлап китәрсез. Ул отыштырак, укырга җиңелрәк. Хәзер уртага җыеп кую, ул теге алдан шулай эшлидер, егенде безнең ленатив вакытында да, ниләрдәдер, уртага җыеладыр ул. Хәзер сул яктан башлап китсәгез, моторрак булыр иде. Известиедә анда менә сул яктан башлап китәләр, төрлесе бар икән, сул яктан гына түгел, уртага да җыеп куялар. Менә бер генә төрле стильдә эшләсәгез әйбәтрәк булыр иде. Әйтәсе килгән сүзем шул. Мин менә үзем карап чыктым, бит миңа 25 март саны эләкте. Мин анда менә сезнең татарча 3нче биттегездә инде татарча материаллар бастырылган биттә, анда бер авторның да исеме күрсәтелмәгән. 2 материал чыккан. Икесе дә театр турында. Фотографның исем фамилиясе бар. Фотосларына язылган. Ләкин автор юк. Ни өчен шулай икән, менә аңлап бетермәдем. Аннан соң бик каты макталган, икесе дә бер авторныкы дип аңладым мин. Стиленә карап инде бик каты макталган текстлар, менә ул теге артык слащавый инде әзгенә менә мәсәлән спектакльдә да ниндидер ошамаган моментлар булырга мөмкин бит инде. Бәлки ниндидер тәнкыйди күзлектән дә карарга кирәктер. Булай башка яктан сүз юк әйтергә. Бар да тәртиптә бугай. Үзегезнең сорауларыгыз бармы? Юк, бабай, сорауларым юк. Әйтелгән киңәшләр кабул итәрбез. Яхшырак эшләргә тырышырбыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Якташлар, безнең Мари-Эл Республикасында чыга, Бәрәңге районында. Аның редакторы Мусин Фәнил Зөлкафир улы. Ул безнең шәхси газета, әле күптән түгел генә чыга башлады. 6-7 саны чыкты, ялгышмасам бит. Тиражы 1000 төсле, 8 битле, 2 генә кеше эшли бу газетаны. Һәм ВКонтактеда төркемнәре бар. Рамиль, открой, пожалуйста, якташлар. Менә QR-код якташларда бар. Алар теге шәхси
басма не эшлилер, замана казанышларын исәпкә алып, әле инде теге сез әйтүгә куеп өлгергәннәр, алай булуы да бар инде теге фикерне исәпкә алып. Газетаның исеме дә уңышлы, ул үзе менә миңа ошады, шундай теге көлеп тора. Безнең чит төбәкләрдә бит инде шәхси басмалар бөтенләй диярлек юк, анда Башкортстаннан кала. Һәм сездә шундай зур эшкә алынгансыз икән. Зур рәхмәт сезгә, уңышлы булсын газета. Озак еллар яшәсен. Шундай изге теләкләрдә сезгә һәм үзебезнең менә фикерләрне әйтеп китер идем мин. Менә бик шат Түбәтәйле татар абые утыра беренче биттә, беренче полосада. Һәм шомады инде менә астагы баш исем Шәрәптә яңача дигән сүз ничектер теге абый турында язган шикелле күз төшә шушы әйбергә. Бәлки башка әйберне чыгарырга кирәк булгандыр дип мин мәсәлән шундый шунда ук менә күз төште дә, шуңа күрә ошап бетмәде дип әйтүем инде. Шундый милли бизәкләр әле анда теге Шәрәп янында, анысы да теге ничек күңелне кырып китте. Бәлки сез бүтән газетадан алынган яңалык инде бу яңа ел турында. Бәлки баш исемен һич юк үзгәртергә кирәк булгандыр. Рәнҗемәсләр иде әле алар да. Һәм менә монда инде яңалыклар, Мариэл яңалыклары сезнең чыга. Менә шушындагы хәзер монда яратам мин авыл тормышын дигән әйбер бар монда име. Тамы түгел ул. Хәзер менә яратам мин авыл тормышын. Менә мәсәлән, менә бу яңалыклар, мәсәлән, рубрика язып куелган монда яңалыклар дип. Менә монысын мин аңлыйм, яңалыклар. Бу яңалыклар бик яңалыклар дип әйтеп булмый инде моны, чөнки бу менә мәсәлән бер укучыныңмы, бер ханымныңмы дип әйтим инде, аңлап бетермәдем анысын. Мәкаләсе, тегесе инде аның ислам динен кабул итү уңайыннан тәрҗемә материалы. Һәм менә бундый тарихи әйбер ул кирәктер инде, авылларның тарихлары белән таныштыру. Монда шулай ук ничектер теге оформлениедә ниндидер урыннарны билгеләп үтергә кирәк дип уйлыйм инде мин. Миңа шулай тоела. Һәм менә мәсәлән анда фотографиядә дә бер нәрсә теге аңлатмаган шикелле минем үземә менә бу юл, бу авыл фотосы да түгел. Андый фото бик уңышлы түгел шикелле. Подзаголовоклар булса, бәлки кызыграк булыр иде. Күбрәк аңлашылыр иде дип әйтүем инде. Менә бу мәкаләдә дә монсы Җәлил хәзрәтнең дип юк. Җәлил хәзрәтнең монда түгел ансы. Менә бу бик каты кызык кына материал сезнең үз Мариэлдагы геройлар хакында кызык кына материал. Һәм шулай ук менә тулы бер теге полоса белән бер материал инде. Бик тоже шап бетми дип әйтүем. Менә бу мәкаләдә алай. Менә дә дин башланып китә, урта бер җиреннән. Теге минем аңлавымча инде бу Җәлил хәзрәтнең вәгазьләрен сез сон саен биреп барасыз. Мәкалә башланып китә, шуның аркасында бик күп кешеләр дөньяда кафир булалар. Теге нәрсә аркасында бу теге бәлки теге эске сонны эзләп табып укырга кешедә теләк тудырадыр инде. Мин үзем тәмамланган фикер белән бетерер идем һәм тәмамланган фикер белән башлап китер идем. Мин урта бер җиреннән мәкаләне кисергә дөрес түгел дип саныйм. Бу бит сайт түгел, теге кеше башын эзләп табуы шактый авыр, кешенең теге ачуын китергә мөмкин. Андый әйбер дип уйлыйм мин үзем. Менә монда мин мәсәлән бер бу герой солдатның, шулай ук бу герой солдат яшәгән авылдагы кешеләрнең фикерләрен ишетер идем. Сез ул авылга аңлавымча инде баргансыз. Нәрсә уйлыйлар икән, аның туганнары бардыр, бәлки күршеләре бардыр инде. Аның күршесендә яшәгән дип әйтүем инде. Һәм менә бу теге беренче биттә булган абый хакында мәкалә. Монда соңгы биттә
Бу тагын берничә газетада шундай әйбер бар иде. Теге беренче биттә анонс, соңгы анда аның дәвамы 4нче биттә, мәсәлән, 2нче биттәге материал 3нче биткә сузыла. Менә ни дәрәҗәдә кызыктыр бу кешегә, монсын бәлки ул сезнең теге бер изюминкадыр инде. Һәм менә монда авторга сүз бирелгән, авторга түгел, геройга сүз бирелгән, геройның бөтен сүзләре дә ул фон эчендә. Бу бик авыр, мәсәлән, минемчә, менә моны кабул итүе, фон белән укып утыруы. Алай теге бик дөрес түгел дип саныйм мин үзем, кабул итүе авыр. Һәм менә ак фондагы текстлар алар үз җайы белән баралар. Менә бу теге соры фондагылары алар аерым. Теге кеше буталып та китергә мөмкин. Менә бу ак фонның дәвам итер өчен алга таба ак фонны укырга кирәк. Теге фонга кирип китергә ярамый. Кеше бит аны аңламаска да мөмкин. Әгәр дә аны теге цитата шикелле итеп билгеләргә теләсәгез, сез беренчедән мондай теге зур цитата бик уңышлы түгелдер инде ул бәлки. Мин шулай дип уйлыйм. Һәм искалам сезне ул теге недосказанность инде 3 нокта билгесе, һәмдә нигә теге бу исән сау кеше ни өчен шулай искалам сезне? Мәкаләдән ул аңлашыла билгеле. Белмим, монса теге үзегезнең фикерегез. Һәм бик күп менә бу фонда сез геройга сүз бирәсез, һәм ул бик күп фамилияләр атаган. Кемнәр белән ул эшләгәнен атаган. Менә моның урынына шулай ук кешенең ниндидер җанлы, аның теге гаиләсе турында өстәвенә менә аның фотографиясе дә бирелгән бит инде. Балалары турында истәлекләре күпкә кызыграк булыр иде. Аның теге эшендәге һәр теге эшенең биографиясын ул сөйләп чыккан, үзенең аның өчен кызыктыр инде ул биографиясе, әмма укучы өчен күпкә кызыграк булыр иде. Аның ниндидер җанлы истәлекләре өстәвенә ул аларында бар, әмма үзек-үзек кенә. Мәсәлән, ул теге сәүдә өлкәсендә эшләгән, халыкның соравы канәгатьләндермәве, кәефне җибәрә, кешенең безгә ачуы килә иде дип сөйләп киткән ул, әмма шунда өзелеп калган. Бәлки ул шуны дәвам итсә, шактый кызык булыр иде, теге бай биографияле кеше дип әйтим. Гомумән, менә мондый герой табу һәм аны ачу кызык. Аз гына теге башка төрлерәк подача булса, ул күпкә кызыграк булыр иде дип саныйм мин үзем. Һәм менә бу санда җырчы бирелгән, менә мин бик уңышлы дип саныйм. Яшьләр өчен дә теге популяр җырчының бирелүе бер генә теге тип кешеләр түгел, төрле кешеләр бирелгән. Һәм шулай ук мин инде әйттем, менә теге клишеларны бик яратып бетермим. Менә монда да теге клишелар белән башлана. Бәрәңге ягы ул талантларга бай. Дип моны теге теләсә кайсы районда шулай әйтәләр. Безнең як талантларга бай дип кабатланган шикеллерәк инде. Теге үзегезнең сүзегез тапсагыз, яки бу кызның цитатасы булса, кызыграк булыр иде. Дип саныйм мин үзем. Менә монда да шулай ук менә монда авыл тарихы ул күпкә кызыграк инде. Монда картасы да бар, мәсәлән, авылның фотографиясе тегесе белән чагыштырганда уңышлырак. Шулай ук менә монда төрле геройлар да бар. Менә бу уңышлы баш исем, мәсәлән, Кыям Юнусовның хыялы, мин кеше үзе машина җыйган, уларның хыялы, менә үзе дә бар, машинасы да бар. Бик кызык, шундый герой. Һәм тагын бер фикер сезгә, төрле жанрлар булса кызыграк булыр иде. Аның интервьюлар да кирәк, мәсәлән, шул ук мәсәлән, бу җырчы белән интервью форматы бәлки уңышлырак булган булыр иде. Аның турында теге мәкаләгә караганда сорау-җавап форматы кызыграк булыр иде дип уйлыйм мин үзем. Һәм шулай ук менә клише, монсы инде тагын бер сан, менә теге җөмләләр башлана, шундый теге заученный дип әйтәбез инде без фразалар белән. Соңгы елларда тарихны Мары ел республикасында тарихны өйрәнү буенча бик зур эшләр башкарылды. Бүтән төрлерәк, мәсәлән, минемчә җөмләләр кулланырга кирәк. Алга таба да шулай китә әле ул анда, киләчәккә планнары турында сөйләде дип. Һәм менә бу кеше тарихны төбәкне өйрәнүче кеше, бәлки мәсәлән башларга кызык булгандыр, икенче полосада ул, аңлавымча, икенче колонкада башланып китә. Ул армиядә хезмәт иткәндә, Саратов өстеннән чыкканда, бу безнең бабайларыбызның җирләре дип уйлый торган булган.
шул турыда шул турыда сөйлейм. Мәсәлән, шуннан башланып китсә, бәлки ул кызыграк булыр иде минем өчен, укучы буларак дип әйтүем инде. Гомумән шушындый теге һәр санның геройы булуы һәм сезнең теге үзегезнең шәхесләрегезне шушылай танытуы, авылларны таныту миндә теге бик уңай хисләр, тойгылар уята. Киләчәктә уңышлар сезгә, сезнең текстларыгызда җөмләләр дә җиңел, матур язылган. Ике генә кеше эшли дип әйтмәссең, миңа бик ошады. Киләчәктә дә уңышлар сезгә. Рәхмәт. Газета миңа да бик ошады. Чынлап та укырга рәхәт, җиңел, теле дә җиңел, күп мәгълүмат аласың. Ничектер бик кызык булды, мин үзем яратып укыдым. Клише җөмләләрдән качу өчен, белмим, ул газетка туры килә микән. Мәсәлән, мин журналда эшләгәндә материалны, ул инде журналистикадан да кагыйдә бар, язманы язарга утырасың. Бу син язасы әйбердә сиңа иң кызык нәрсә, үзеңә нәрсә кызык тыела, шул җөмләдән, шул урыннан башлау. Дөрес. Газетка туры киләдерме, юкмы, әйтә алмыйм инде. Ну, журналда, мәсәлән, мин үзем язганда язманы шулай башлыйм. Журналистикадан да кагыйдә бар. Якташларга килгәндә, менә беренче Мари иле республикасы татарларының гәҗите дип бар әле инде ул. Татарларының дип әйткәнче, татарлары газета дисәң, ул дөресрәк була инде. Мари иле республикасы татарлары газета. Менә сез ничек язасыз? Газетамы? Без дә газетасы дип язабыз, бәлки аны да гәҗите дип язмаскадыр. Бәлки менә килешергәдер монда бөтенебез бергә булгандаймы, ничек язырга дөресрәк дип. Аннан соң безнең бит Инстаграмда дигән әйберләр, без Инстаграмда гына дип әйтсәгез, ул мөгаен дөресрәк булыр. Безнең бит ул бик татарча түгел инде. Яшәүен сөйләшәбез, менә язып куйганда ничектер ул бик яңгырамый. Без ВКонтакте, без Инстаграмда ул дөресрәктер булыр иде. Аннан сезнең текстлар шактый укыла, җиңел укыла, ләкин менә теге бу кабатланулар, мин алда да әйткән идем, алардан качу өчен, мәсәлән, бер җөмлә мине сәхнәгә чыгаручы да, ул минем әтием, менә бер җөмләдә минем сүзләре кабатлану, ул барбер укыганда төртеләсең андый әйберләргә. Алар булмаса әйбәтрәк инде. Шул ук юлдан-юлда күчкәндә хаталар бар сездә. Иллар аларны аңлатты инде, аларны эшләргә җиңел генә дип. Анда рәсем мис күбесен әйтте инде, күбесе турында. Шул ук теге башкаларда кабатланган, мин әйткән инде, миңа ошамаган хаталар. Ике исем булганда хатын-кызның исемен алдан язу, сездә дә бар, соңрак язу. Син һаман безнең белән әле дигән материал бик озак аңламадым, аның кем турында, кем икән бу апа дип. Наилә ханымның язманың уртасына җиткәч кенә аның табиб икәнен белдем, башта ук мөгаен күрсәтергә кирәктер инде. Бәлки ул сезнең өлкәдә ул бик билгеле кеше булгандыр, шуңа күрә бәлки ансы безнең гаептер инде. Шулай ук яратып укам менә бу язма Каюм Юнусовның хыялы. Тәрҗемә инде ул, тәрҗемә булган, бик кызык материал, рәхәтләнеп укый торган. Менә бу белешмә дигәндә бер җөмләне генә төзәтәсе килде. Хәзерге вакытта Стирнур бистәсендә татар милләтеннән булган 50-гә якын кеше яши. Ул теге рус Марийский правдада ул шулай дөрес булгандыр инде. Сез инде аны бистәсендә шул кадәр татар гына яши дисәгез, әйбәтрәктер инде, әйбәтрәк булган булыр идер. Казан дәүләт университетында җыр бүлеге дип киткән, ансы инде мәдәният институты турында сүз бара микән? Менә бер хата нидә текстта. Шул уңышлар сезгә. Якташларның социаль җитәрләрендә карыйк, менә ВКонтактедагы төркемнәрен ачтым. 129 язылучы бар бүгенге көнгә. Аңлавымча, күптән түгел генә чыга башлаган. Һәм иң беренче нәрсәгә игътибар итәсем килә, 129 язылучы гына булуга карамастан,
материаллар арасында 400 карау, ягъни 400 охват, 400 карау җыйган материаллар бар. Менә 200, 300, 400. Әгәр дә карасагыз, материалларның һәрбер материалның оста уң якта күз формасында эшләнгән шундай бер значок бар. Шунда соннар бар. Шул соннар материалның охваты турында сөйли. Без шундый чорга килеп җиттек социаль челтәрләрдә. Язгычлар соны инде берни сөйләми күп очракларда. Менә шушы охват соны, күз янында торган охват, шулар Инстаграмда да, статистикада күргән охват, ул менә чын сезне күргән кешеләр соны. Язгычларыгыз көн саен кермәскә дә мөмкин. Шулай бит инде. Ләнигә бер генә дә керергә мөмкин. Алар бер язылып куеп унутырга да мөмкин. Менә караучылар соны, ул инде актив сезнең аудиториягыз соны. Алар сезнең бу материалны күргән, алар аны укыган, ким дигәндә күргән дигән сүз инде. Укыганмы, юкмы, без анысын карый алмыйбыз статистикадан. Ләкин алар аны күз белән күргәннәр, бәлки әле укыганнардыр да, бәлки фотоларында караганнардыр. Төркем бик актив дип әйтер идем. Миңа бик ошады. Нәрсә күзгә ташлана, шулай ук якташлар, алар үзләренә инде менә үз төбәкләренең төп мәгълүмат чарасы булабыз дигән максат куйганнар ахрысы. Һәм алар менә шушы төбәкләрендәге бүтән татар оешмаларына, татар авылларындагы китапханәләргә, авыл советларына, шулай ук үзләренең якташлары булган артистларга, шулай ук гомуми татар пабликларына язылып, аларның материаллары белән даими уртаклашып баралар. Бу үз материалларын куюдан тыш. Үзләренең дә материаллары бик күп. Шулай ук ошады менә үзегез ягындагы билгеле татарларга язылып, аларның да фикерләрен күрсәтүегез ошады. Фотолар күплеге, шулай ук бик отышлы, видеоларның әз булуы, видеоларның менә татар тематикасы белән бәйле видеоларның әз булуы гына бераз күңелне кыра, ләкин бу алга таба эшләнерлек эш дип саныйм мин. Эшли алырсыз кебек, чөнки фотолар белән эшли беләсез, фотогалереялар куя беләсез, кадрлар сайлый беләсез. Менә димәк, икенче адым ул инде видео белән эшләү булачак. Һәм миңа калса, тагын бер-ике атнадан туры эфирлар башласагыз, сезнең бу якташлар төркеме тагын да үсеп китәчәк. Туры эфирлар башласагыз. Чөнки күрәм, анда инде чыннан да сезнең аудиториягыз бүгенге көндә тупланып килә. Рәхмәт бик зур. Бик матур сүзләр әйттеләр сезнең газет турында. Минем нәрсәгә игътибар иттем, ана Рәмис әйтеп китте инде, ана фон турында сөйләштек. Фоннар дөрестән дә фонны бик сыйык кына кую кирәк, бәлки аны 5%-тан арттырырга ярамый. Ну, безнең типографиядә 5%-тан арттырырга ярамый. Әгәр дә без 5%-тан арттырсак, ул кара булып чыга һәм аның укуы торган саен авырлаша. Һәм тагын бер ни әйтәсем килә, менә колонканы бик киң итеп кую, ул бик күзне ардыра. Күзнең кабул итү колонканың киңлеге 4,5-нан алып 5,5-га кадәр. Менә шуннан артып китсә, ул 4,5-5,5-ны укып барып, инде күз шулардан туйганнан соң гына берәр әйтик 8 сантиметрлы шундый врезка нинди дә булса ни куелса, ул күз ял итеп ала. Менә гел озынны уку, кеше укый икенче юлга төшеп китәргә дә мөмкин, чөнки юлларны буталырга мөмкин. Шуның өчен менә мондай зур әйберләрне куюдан сакланыгыз. Сезнең бу газета A3 форматында чыга бит. Менә монда колонкаларны 5-кә бүлсәгез бәлки отышлырак булыр. 5-кә бүлү мондай газеталарда, A3 форматлы газеталарда отышлырак. Менә шул нәрсәгә игътибар итсәгез иде. Аннан соң менә бу якташлар өстендә
Мари Иле Республикасы татарларының гәҗите дигән язу миңа бик үк ошап бетмәде, чөнки ул өстән кысылган 100% түгел. Бәлки монда язуның кигелен генә кичерәйтергә кирәктер. Кегеле кичерәк булса, шул җитәдер. Шрифтны изү бик үк моны дөрес алым дөрес әйбер түгел. Якташлар өстендә үк. Шуңа күрә менә бу нәрсә игътибарлы булсагыз иде. Аннан тагын бер әйбергә игътибар иттем. Безнең күчмә ахыр. Тагын бер әйбергә игътибар иттем. Фото асларының бер стиле юк. Кая ул фото эченә кертеп языла, кай җирдә фото астына куела. Менә бу нәрсәне дә бер стиль белән алсагыз иде, бәлки фото астына кую ул дөресрәк булыр. Чөнки төрле җирдә төрлечә куелып барган рәсем асты бик үк дөрес түгел. Аннан тагын шуны да әйтәсем килә. Бик матур бизәкләр куеп барасыз, алар полоса сайын кабатлана. Ул теге күп әз булганда күзгә рәхәт сүз дә юк. Күбәеп китсә, алар күзне шулай ук ардыра. Бәлки монарга да игътибарлы булырсыз. Кайбер ниләрдә бу орнаментларны әзрәк куллану ягында карасагыз иде. Шул аннан соң тагын әйтәсе килгән сүзем шул, бәлки ул типографиядан торадыр инде. Фотоларның төсләре естественно түгел, ниндидер бер ни бар. Сарылык дип әйтим инде. Менә улай бер белмим, эшкәртүдән киләме, или компьютерда типографияда бастырганда типографияның параметрлары шундай микән. Менә бу нәрсәне карасагыз, бәлки фотоларның төсләре матурланып китәр иде. Газета миңа бик шады, әйбәт. Аннан соң күп газетларда шулай ук сездә дә бар инде ул, мәсәлән, Купай Порт Маматова дигәндә фотоларны куясыз һәм текстны тотасыз да урта бер җиреннән үзәсез. Менә бу күп газеталар шулай кулланыла. Бәлки менә бу нәрсәдән качарга кирәктер. Аны җә өскә куярга, җә астка куярга, ничектер шундыйрак. Чөнки килә күз өзелеп калу ул әйбәт әйбер түгел. Укыган материалдан син югалып башка җиргә дә кирип китәргә мөмкинсең. Күз эзләп утыру дөрес әйбер түгел дип саныйм мин үзем. Газета бик матур, миңа ошады, янып тора, бигрәк тә менә сары төсне күп кулланасыз. Ул шулай ук ничектер үзенә җәлеп итә, бу сезнең газетаның йөзен булдыру өчен куелган төстер дип аңладым инде мин моны. Алга таба да дәвам итегез. Әле яңа гына чыга башлаган газетага булай матур итеп чыгу шулай ук начар дип әйтмим. Бик әйбәт. Рәхмәт. Мин менә үзем тематика буенча игътибар иттем. Чынлап та якташлар ул җитдирәк, тарих темасы күбрәк яктыртылган, үз якларындагы авылларның тарихларын күп яктыртканнар. Ләкин салыныш буенча менә материаллар артык озын сыман миңа. Мин 3нче санны карадым. Анда тазалык, вакыт җитсен, эшләребез тырышырбыз дигән материал. Безгә эләккән материаллар газета саннарының менә 2 санда да сезнең олы яшьтәге түбәтәйле абый инде обложкада. Менә обложкага барыбер яшьрәк, ничек дип әйтим инде, яшьрәк кешене бирергә тырышырга кирәк. Ул укучыда барыбер уңайрак эмоциялар уята. Бәлки бу очракта инде искәрмә буларак биреп буладыр, ләкин ул әйбер белән увлекация итәргә ярамый. Менә яшьлеккә борылырга кирәк дип әйтим инде. Аннан материаллар бик озын. Менә бу язмагыз шушы 8 битле газетада 3кә бүленеп бирелгән. Дәвамы бар дип 3кә бүленгән. Менә монда прямо югалтасың җеп башын. Кыскарак кирәк инде. Бер полоса да инде мондай материал өчен 2гә бүлдегез ди инде. Бер полоса ярым инде күп дигәндә. Анда 3кә бүлү уже артык күп. Ялыктыра. Аннан подзаголовоклар куярга тырышыгыз. Сен монда бүтәнәй подзаголовоклар күрмәдем бу санда. Цитаталар кертеп җибәрегез.
Егер де теге шундый зур материал икән, астында кечкенә булса да подвал калдырыгыз, яки опрос куегыз инде нинди дә булса, газетаны ачып җибәрү өчен. Анан мин башка газеталарда да игътибар иттем. Менә бәлки сез теге үзегез беләсездер инде, Мазарбашы авылын турында язылган иде монда. Бит Мари Эл Республикасы икән язылган һәм Мазарбашы авылы дип киткән. Сез бу газетагызны Мари Эл Республикасының татарлары гәҗите дип куясыз. Менә бу очракта районны да күрсәтергә кирәк. Башкалар белмәскә мөмкин. Менә безнең кулга килеп эләкте. Теге уйлап торасың, кайсы районнан икән дип. Шуңа күрә ул башкаларда да бар. Теге үзегез ул авылларны беләсез, районы күрсәтелмәгән. Район, башта район, аннан авылны күрсәтәбез инде. Тәртип шундый безнең. Аннан рубрика исемнәренә игътибар иттем. Алар артык эре сыман тоелды миңа. Сез миңа игътибар иттегезме? Менә кичерейтергә була. Кичерейтергә була. Һәм менә ул сезнең рубрика исемнәре курсив белән бирелгән. Газета исеме теге сул якта уже ни белән курсив белән түгел. Һәм газета исеме обложкада курсив белән, курсив бит инде монда. Курсив, эштә уже курсив белән түгел. Менә монда тоже бердәм бер стиль булдырырга була. Булдырырга кирәктер. Аннан соң менә 5нче биттә махсус гаскәрләрдә хезмәт итү дигән бер материал, бу солдат турында. Солдатның кайда хезмәт итүе, ничек хезмәт итүе язылган, ләкин үзе белән бердә сөйләшмәгәнсез. Менә ул шушында үзенең ничек хезмәт итүен, ничек әниләрен сагынуын, ничек китүен, ничек кайтуын, язган хатларын, нәрсәләрне сагынуын язган булса, менә бу бөтенләй шәп материал буласы иде. Жанландырып җибәрер иде. Барыбер геройлар кирәк инде. Алар белән сөйләшү мәҗбүри дип әйтик. Аның астындагы менә авыл тарихы материалында да Дружина авылы турында язгансыз. Анда да менә авылның тарихы гына әзрәк кертеп җибәрсәгез, бүген авылда яшәүчеләр турында, бүгенге тормышы турында, ул да менә җанландырып җибәрер иде ул материалны. Бетте. Былай молодцы, күренеп тора якташлар, шундай теге зур энтузиазм белән, шундай энергия белән башланган газета икәне сизелә. Безнең бүгенге тикшерү. Әйдәгез әле Фәнил. Бик зур рәхмәт яусын сезгә. Ишетеләме мин? Ишетеләсез. Бик зур рәхмәт яусын. Бик файдалы дәресләр бу. Бик кирәкле. Менә сүзне сорап, сезнең җавап бирәм сезнең ниләрегезгә. Ул җегет белән элемтәгә чыгып булмады. Мин хыялланган идем. Аерым биргә аның турында әнисе, әтисе турында язман итәргә. Ну элемтәгә чыгып булмады, гәҗитне чыгарыр вакыт җитте. Шуңа төшеп калды. Мин башта бар идем. Дружина авылы буенча инде бер әби язып җибәрде дә инде. Мин үзем барып ит алмыйм анда, ерак. Бүгенге көндә мин шөйле район гәҗитендә башлык хәле. Мине бик менә шул эш бик каты бу татар гәҗитеннән итәйин, тота инде. Хыялым буенча инде май аенда Алла берсе ипа эчеп, бу эштән китәсе килә. Район гәҗитеннән. Алла берсе якташлар гәҗитендә генә бирелеп, икенче хыялларым да бар инде китап чыгару буенча да мин бик тарих белән бик кызыксынам. Шуңа тарих материаллар бик күп анда. Авыллар тарихы бик нитәм инде актарам, архивларда эшлим. Аңа вакыт табам. Андары ни буенча менә QR-кодлар буенча бик кызыктырды мине. Индизайнда. Икенче дәрескә, как говорится, пожалуйста, әйтегез безгә, өйрәтегез. Дизайндан ничек менә QR-код, видео яхшы. Алла берсе. Шунысы. Калган ниләрегезгә рәхмәт. Бик полезный булды инде. Мин дөресен әйтсәм, интервью сезгә интертатка биргәндә кызыгызга инде сездән килгән кызга әйткән идем инде. Мин татар телендә яза белмим. Менә ул гәҗиттә эшли башлагач, укый башладым әле. Элек мин көчкә 3 тапкыр укып чыгадыр идем текстны татар телендә. Аңгар өчен. Хәзер Аллага шөкер укый башлаган инде, әйбәт нитәм. Мин урыс телендә язам. Үземне менә икенче кеше инде ул минем тәрҗемә итүче Рауза апай, заслуженный учитель инде ул, татар филологиясын бетерде ул Казанда.
факультетін вакытында 80-нче елларда совет заманында әле Аллага шүкір ул эшләп булышып бара инде миңа. Алда көннәрдә инде план буенча подписка инде июль айыннан менә подписка буенча өләшергән икән инде гәҗитне Почта России белән эшләмәскә. Шул ук вакытта менә бөтен татар авылларында йөреп чыгасы килә инде, күрешеп менә июнь айында Алла берсе подписка ясаганда танышып, итеп, халык белән клубларда җыеп, думаю, бөтен нәрсә әйбәт кенә булыр инде Алла берсе. Фон буенча әйтәсе килгән идем. Мин әзрәк үзгәреш китте, фонны алдым мин, аңладым мин, кирәкми икән. Фон буенча белән. Калган санларда фоннар юк инде, бетте алар. Калган ниләргә внимание бирерим. Фонлардан Әфәнде бөтенләй юк баш тартып бетерергә кирәкми, просто аның әзрәк кенә процентын әзәйтергә кирәк. Теге кайчагында бит инде ул барып айырып куярга кирәк була. Фоннар булырга тиеш, алар бик нигенә сыйык кына булырга тиешләр. Аңладым, хәзер өйрәндем инде мин дизайндан ничек карап төшенеп бетергә. Типографияда аңлаттылар миңа, безнең типография бик әшәке баса гәҗитне Марида. Шуңа идел пресска дип тә уйлаган идем мин, күчергән әллә дип. Бәягә килешә алмадык әле, алар да кыйбатрак булып чыкты. Басу буенча. Фотография буенча тоже менә күбесен алар бозар. Фотографияны бер тапкыр февраль сазын чыгардылар алар миңа. Мин тиражны алып кайтмадым. Кирәкми дидем, мондый гәҗит кирәкми дидем. Икенче атна тагы бастырттым аларга. Үзләре за свой счет булды аларның. Мин шулай дип уйлаган идем, типографиядандыр дигән фикердә мин ул төсләрнең шулай үзгәрүе. Бик авыралар белән эшләргә, икенче вариантлар юк әле мин. Бүгенге көндә искә оборудование беренче булды. Тагы бер тапкыр сезгә бик зур рәхмәт яусын. Икенче атнага көтеп калам. Яңа шул QR кодларны, ниләрне, тоже мин күбрәк дизайн буенча бик кызыксынам инде, конечно. Ансы. Текстны гына әйтим. Текстны сез теге дәрестә әйттегез. То есть заголовокларны кырыйдан башларга дип инде. Сөйләйме? Район гәҗитенә куеп баккан идек. Бу атнаны. Сатмадым мин әле. Кирен итмәй әйтәм дизайнер. Шауым. Бәлки күз иләшеп бетмәгәндер. Барабыз Алла берсе, барабыз эшләрбез. Яхшы. Бик зур рәхмәт яусын. Башкаларның сораулары юкмы? Инде фикерләр калды сездә. Исхак абый, сез безнең бик актив. Әйтегез берәр сүз. Мин тагы бер сүз генә әйтим әле. Сагабый гафу ит. Колонкалар буенча. Колонкаларны күбәйтәсен икән, перенуслар тагы дөресме? Менә шуны тагы бер аңлатып китегез. Теге Shift, Ctrl, ая басып көтәрәк. Ctrl, Shift, Ctrl плюс Shift, аннан соң 0 янындагы өстә тора ул тире. Ул үзе бетә торган. Yes дигән. Үзе бетә торган сызык ул. Сез миңа телефоннан шалтыратыгыз, чыгыгыз WhatsApp аркылы. Мин сезгә барсында тагын тәсвирләп аңлатырмын. Бәлки ана теге ясаган әйберне дә җибәрергә кирәктер редакцияларга, карасыннар кайсын ничек икән. Аңла группага җибәрәмен, аңламаганнарын аннан соң сөйләшербез тагын яңадан. Менә сез группада язып җибәрегез. Ярар. Исхак абый, әйтәсезме берәр сүз? Бик файдалы булды бүгенге очрашуда. Менә Алсу ханымның чыгышын мин бик игътибар белән тыңлап утырдым. Безнең коллегаларда өйрәнәсе әйберләр бик күп икән. Менә якташлар буенча да, яңарыш буенча да без әле контактка яңа гына кердек. Укучылар җыябыз, караучылар җыябыз. Бик файдалы мәгълүматлар бирелде бүген, ничек җыярга икәнлеге. Дизайн буенча да Илдар әфәндегә бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шул гына сүзем. Рәхмәт. Бик зур эшләр эшлисез. Сезнең өчен сөенәбез. Киләсе атна безнең 29 апрель көненә туры килә. Без ул көнне инде тагын 4 газетабыз калды безнең. Ульяновскидан Күмәк көч, Удмуртиядан Яңарыш, Екатеринбург Саф чишмә, Самара Бердәмлек. Менә шул газеталарны
тикшерербез, күзәтү ясарбыз. Алар белән аралашып алырбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Җан булыгыз. Булыгыз. Ярый, рәхмәт сезгә бик зур.